Авторына астрономической пространство һәм вакытны берләштерүче клуб йорты. 25 фатирдан торган коллекцион күчемсез милек, табигый фасадлар, 3 зонага бүленгән ябык ишек алды, арт залы, астролобби, шәхси террасалары булган 25 фатир. Авторына астрономической гади йорт кына түгел, бу тормышның яңа үлчәме. İşenmisiniz hürmetli konaklar, hürmetli stüdyomuzda dostlar. İşenmisiniz, sağ mısınız? Naygır. Her bir sözünde naygır. Smiri sen artist değil. Bu sen sportsmendir. Kıraşasını bilemezsin. Emis bir sanaydım. Bizim de kurduk bakın sağ ol. Sen aşılay kerektir. Zapomni, baktağım basam, вообще bir kim bilmezsin. Әгәр дә синең йөзеңә бәреп кешәйтә икән, инде син бер кайчан да була алмыйсың дип. Син нинди хисләр тойдың һәм аннан соң ничек үзең кулга алып? Bilmem de kol kalıp deyip özümdekini işlep dik yurdum indi yakırınıp kına. Evet. Sen свидетель болып барасың. Sen былайда не надо bütün bir Zülfiye'ye adakladываешь. Bu yabız intigi mesela Santa Barbara. Ta-ta-ra-ta. İt tımlık. Siz televizor вообще qaramayız öyle. Şunday tozağın abi. Yok anam işerçegen şunday. Biz radyo gına qarayız deyip. Ben uyandım bugün, gözünü açtım. Hatınның mine ulu yaktan күннеше мен хатынға mesaj yaz. Все, mine balqый ol. Men turdum da men aytam, dik turdum hala. Bunu ya. Сәлем дуслар, минем исемем Венера Аитова. Эфирда 30-40-50 подкасты. Татар хатын-кызлар өчен беренче подкаст карыйсыз. Демәк, 30 Гүзәлия Хөснетдинова, биюче блогер. Это я. Һәм 50 яшьтәгеләр өчен җавап бирә бүген Татарстанның халык артисты Зөлфия Валеева. Кызлар, шушындый кайф белән башлыйк әле тапшырыбызны. Бүген юмор хакында сөйләшәбез. Гомумән уйлап караганыгыз бармы икән сезнең? Элекеге менә әбиләр нәрсәдән көлә иде, әниләр нәрсәдән көлә иде, без нәрсәдән көләбез. Шундый хис туа хәзерге вакытта гомумән менә шушы чагыштырып кына карасаң да юморга да мода бар кебек, Зөлфия. Мин кичкенә чакта безнең гаиләдә китаплар бар, татар халык иҗаты дигәнеме, аның бер тома, бер татар халык иҗаты, гел мәзәкләрдән тора иде. Менә без шул китапны ачып укыйдык гаилә белән. Безгә шулай бер кызык иде. Онда шундый кызык ниләр, кичкенә хәтерләйсеңме? Нәрсә ниндиләре бар, хәзер әйтәм. Хәзер искә төшмәс инде ул. Шаян журналлары бар иде, аларда чыгай шуларны укыйдык. Шаян. Шуннан да анда бит сатира, монда шундый жанрда чыга. Элегелектән бит инде һәрбер гәҗит артына берәр мәзәк булса да чыгаралар ие. Ишонты көтеп, кызык итеп укып, бер-берсенә сөйләп, шулай итеп бер-бирләрен көлдерәләр ие. Әле яңа мәзәк дип язалар иде. Мәзәкнең дә яңасы элеккеләр генә түгел. Теге Чапаев, Питкалар турында бик күп шундый элеккеге Вәли турында татарларда бар иде. Вәли турында. Көләләр татарларның теге русча аңламаган сүзләреннән. Мен шул мәзәкләрне хәтерлим мин. Недер кушайте дигәннән дә кушайте икән, үзем дә аңладым инде мен. Нәрсәне һаман нәрсәдер кушайте. Аннары сакаллы мәзәкләр. Шундый сакаллы мәзәкләр, алар инде теге матур юмор. Һәм мин кызлар беләсезме, миннән сораганда сиңа мин нишләптер менә кияүгә чыксам, менә ир кеше, минем ирем юмор хисле булырга тиеш дип телидем мин нишләптер. Син инде акыллы булгансың. Ул шундый мөһим әйбер минем өчен. Менә юморны аңлый торган кеше булсын дип. Мин Зөлфия кияүгә чыккач кына аңладым аны. Бу бит шундый мөһим сыйфат икән, күп очракта шушы юмор гына коткарып кала да, төрле кризислар арасында юмор булмаса, әгәр дә бер-беребездән теге җиңелчә үткәрмәсәң, менә күз алдыга китәсең, шундый җитди кеше. Менә бөтен ситуациягә әстәгъфирулла.
Мин кәүдә түгел. Юморны яратам деген. Юморны яратам, юмор белән яшибез, Аллага шөкер. Шуның буенча бит контент алып барам мин. Әйе, Була гүзәлия әкренге. калса, синең подписчикларың шуңа гына тотынып тора. Хәтта мин дә язылдым синең юморыңа. Яратып синең юморыңа. Гүзәлия кайчан да сен карап торганда сен үзенә күрә бер клоунесса кебек. Бу начар мәгънәдә түгел, ул актерлар өчен клоунесса. Минем хәтта хәтерлим бер укытучымның әйткәне бар, ул ораторское мастерство буенча шундый безнең бер остазыбыз, ул минем группада укыган бер малайга әйткәнде, син ди тумыштан клоун ди. Һәм бу исемгә бик азлар лаек булырга мөмкин. Чөнки син кеше тирәсендә атмосфера тудырасың. Күлдерәсең, нитәсең, менә син, минемчә, синдә ниндер шундый үзенә бер күрә сәләт бар, бәлки әле без аны алга таба ачырбыз. Ну, югыйсә менә ул менә клоун дигән нәрсә ашында да чыгара. Чөнки бәйрәмнәргә, ниндидер теге туган көннәргә сине шуның өчен чакыралар, кешенең күңелен күрсен өчен. Бер яктан бит мин тоже бит гади кеше. Ул бит ашучыган ди нәрсә дә. Сиңа ошамый, димәк, кешенең күңелен күрү. Юк, күңелен күрү ошый, әгәр дә шуның өчен специаль чакыралар икән, ниме? Туйларга да, туган көннәргә күңелем ятмый инде теге. Дусларым, кешегә кызык булсын әле, әйдә Гүзәлиягә әйтсеннәр, или кемдер әйтергә кушкандагы Гүзәлияне чакырга имени чакыралар янәсе. Син үзең хәл итәсең. Кайчан сиңа менә кешенең күңелен күрергә мин үзем хәл итәм ди Гүзәлия диме. Ул бит үзенә ничектер гади шундый теге чиста нотада бара торган әйбер. Теге мәҗбүр иткән вакытта булмый ул. Шулык менә мәзәкләргә килгәндә кызлар, элек булайды, менә компаниядә дә бер кеше ниндидер һәрбер темага мәзәк тора торган бер кеше булайды. Я бер сүз кыстыра. Я бер сүз ниндидер шундый. Хәзер мәзәкләр модада түгел кебек. Ничектер кимеде кебек сизәсең? Мемнар бар ниндидер, видеолар бар ниндидер тузга язмаган. Тузга түгел, миңа бер апаң язган, тузга түгел, Венера, тузга дигән. Тузга язмаган. Кафы итегез. Юк, ул менә хәзер күбрәк бит инде мәзәкләр бетте дисәң дә була инде. Видеолардан карап, видеодан укылган текстларны, сүзләреннән кулланып мәзәк итәләр. Тормышта дип әйтәсем килә инде, шуннан алып инде. Ничектер кыстырып, шулай юмор ясыйлар, белмим, хәзерге заманда. Һәр хәлдә юморсыз яшәп булмый дөньяда, кызлар. Юмор коткара, Венера әйтмешләр. Кызлар, хәтерлисезме, соңгы ишеткән сезне кызыксындырган, күлдергән берәр мәзәк? Ничек искә төшергә? Ул темасы белән искә төшә Венера. Минем хәзер шулай гына. Менә ниндидер сөйләшәсең, туры килә искә төшә. Менә шулай гына чыга минем. Менә сез әлегә уйлый торыгыз, мин күптән түгел инде бер мәзәкне хәтерлим. Менә аны ишеткәннән соң ничектер миңа кызык тоелган, шуннан да мин көлеп тә алган идем. Гомумән, менә мине көлдерә торган мәзәкләр дә хәзер юк кебек. Мин әйтәм, юмор хисе биттеме соң? Безнең әбиләр күбрәк көләләр иде кебек, без азрак көләбезме соң үзебез? Шундый бер кибет ачканнар икән. Имеш, ирләр сота торган кибет ачканнар, Гүзәлия, һәм анда язылган. Шундый кагыйдә, димәк, син керәсең, һәр этажда ир-атның сыйфаты тагы да яхшыра. Тик син өске этажга менәсең икән, аскысына инде төшә алмыйсың. Димәк, өскә генә менергә мөмкинлек бар. Һәм анда керәсең, беренче этажда димәк язылган, эшли торган ир-атлар. Да бер хатын кыз кергән, әйбәт. Кызык бит инде икенче этажда анда нәрсә икән? Димәк, монда эшли торган кергән, икенче этажда балалар ярата торган ир-атлар. Эшли торган һәм балалар ярата, кушыла. Эшли һәм балалар ярата. Хәзер аска төшә алмыйсың. Эшкә аска төшә алмыйсың. Өченче этажга менгән, эшли торган, балалар ярата торган һәм әле өйдә сиңа булыша торган. Идеаль ир-ат дип бу хатын хәзер менгән, ул әйтә, кызык бит инде ничек әле монда бит инде бөтен әйбер бар, тагы да яхшырак. Тагын өскә менә монда язылган. Эшли торган, балалар ярата торган, өйдә булыша торган һәм искиткеч шибәр. Бу мондыйлар да булалар микән? Моннан да гайре нинди булырга мөмкин? Тагын өскә менеп киткән. Хәзер 5нче этажга менә. Нәрсә икән 5нчегә менсә? Эшли торган, балалар ярата торган, өйдә булыша торган, үзе шибәр һәм өстәвенә әле романтик. Бу хатын инде, мондый ир-атлар булмыйдыр инде. Һәм менә микән, юк микән, тагын өскә иде, һәм барбер менә 6нчы этажга менсә, буш берәйбер дә юк, һәм язылган. Сез 31 миллион 576 кеше. Андый ир-атлар булмый дип язылган. Һәм әлеге кибет каршында икенче якта, димәк, ир-атлар өчен
яхшы хатыннар сатыла торган кибет һәм беренче этажда язылган мәхәббәт белән шөгыльләнергә ярата торган хатын-кызлар дигән. Беренче этажда. Ә икенче этажда язылган акчалы хатын-кызлар. Ә өченче этажга бер иратта менмәгән ди. Мин шундый мәзәкне хәтерлим. Берәр мәзәк искә төшмәдеме? Мәзәк искә төшмәде, но соңгы тапкыр мин көлдем үземнең менә блогер буларак алып барам бит инде интернетта үземнең тормышымны сөйлим бит инде. Менә шул вакытта шул Гөлҗамал темасы инде аны кемнәр карап бара минем страницаны аңлаячаклар инде. Ну сөйләп булмый инде. Шуннан бик каты итеп көлгән, менә күз яшьләре чыкканча кадәр ул бик редко бывает. Көндәлек без һаман сайын юмор белән сөйләшеп көндә көлеп торгач, алар теге ниндидер шундый теге уртача уровеньда гына торалар. Теге бик прям кычкырып, рәхәтләнеп көлгән вакытлар бик аз. Менә мин хәтерләйм мәзәкләрне, мин инде әйтә алмыйм. Минемчә безнең бүгенге кунагыбыз нинди дә булса кызыклы мәзәкне һич тә ничектер искә төшерер. Чөнки ул булган җирдә ниндидер ул һәрвакытта ниндидер кызыклык ясый белә, кызыклы мәзәкләр табып белә, ситуация төрле яклап ул сәләтле җигет. Шибәр. Искиткеч сәләтле. Минемчә әле аның сәләтләре әле дә ачылып бетмәгәндер. Икенче өлешкә күчәбезме, кызлар? Сез әзерме? Әзер. Икенче өлешкә күчәбез. 30-40-50. Безнең дусларыбыз Смотри офтальмология клиникасы. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Биредә күзгә лазерлы коррекция, катаракта хирургиясе, балалар офтальмологиясе, күзлек һәм төнге линзалар сайлау кебек киң спектрлы офтальмология хезмәте күрсәтелә. Смотри клиникасында штатта 45ләп тәҗрибәле офтальмологлар инде 500 меңнән артык уңышлы операция ясаган. Һәр кемгә профессиональ һәм игътибарлы сакчыл караш. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге турында кайгырта. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30-40-50. Гүзәлия, Венера, Зөлфия һәм бүгенге көтелгән искиткеч кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, юмор остасы, күп кырлы шәхес Данир Сабиров. Данир, кайчан әйтеп китәле, менә кайчан соңгы мәртәбә эшчеләрен катып көлгәнең бар? Нинди хәлдән соң булды бу хәл? Я булмаса син гомумән эшең катканчы көлмисең. Юк, әле мин көләм, мине кайда. Ну менә эшчеләр катканчы без әле кызлар белән синең белән очрашыр алдыннан сөйләшеп алдык та, менә хәтерлисезме, әниләр безнең күбрәк көлешәләр иде кебек. Очрашкач та менә алар кычкырып көләләр иде ничектер. Әбиләр алардан да күбрәк. Менә эшчеләр катканчы көлү дип әйтәләр. Көләләр дисеңме? Ничектер көләбез кебек. Тыйыладыр ул. Бездә бит инде көләбез, аны бит санап тормыйсың, кайчан көлгәнеңне дигәндәй. Күпме көлгәнеңне. Монда кергәч, мине күргәч. Менә кергәч тә мин әйтәм, Гүзәлия яшьли бит әйтәм, нәрсәгә хәзер. Кызыл. Монда төскә күчкәнсең бу дип инде теге. Ну монда инде көлмәдем, ну ни. Үземә шундый сорау бирдем. Хәтта аның шул күңел халаты шундыйдыр инде. Көлгәннәргә килгәндә инде. Гомумән сине күлдерү җиңелме? Менә эш катканчы шипшин улыклап, әйбәт дип әйтерлек менә теге. Кай вакыт ул күңел халатына карап. Кай вакыт мин әйтәм, мәсәлән, көлмәскә мөмкин, но бу кызык дияләр. Тыныш кына. Бу кызык дип. Әйбәт, Бер әйбәт. ни дә камшанмыйча кызык. Әйе. Кай вакыт юк, ну бер кызык кирсә, туктап булмый менә. Мин бала чакта шундыйрак кеше идем, менә мәктәптә укыганда исемдә әле. Исемдә түгел, белмим, нәрсәдер көләм мин, туктый алмыйча. Көләм. География укытучысы Фәрдә Фәридәне карап тыңа. Сабиров, җүләрдер син. Нәрсә кызык әйт әле диде. Хатан көлә башлыйм. Безнең Дәрестән дә куып чыгаралар. укытучылар мәктәптә әйтәләр, чуть смешинка в рот попала, что ли, дигән ни? Гел әйтәләр бит инде аны. Кичкенә чакта көләсең инде, гел. Безнең белән церемония итеп тормаганда, аш казаннарын күренә бит инде Гүзәлия. Көлмә инде дип теге. Шуңа хәтта барып җиткәне бар, хәтта мин теге моңсу вакытларны искә төшерәм, шушы көлүдән туктар өчен. Булмый. Тагын да көчәя. Тагын да кызык.
Менә мәзәкләргә килгәндә хәтерлисезме, элек мәзәкләрне ешрак сөйләрдек кебек, бәлки миңа гына шулай кебектер ул. Әйтик, ниндидер бәйрәмнәрдә, Анекдотны әйтәсең. анекдотлар, мәзәкләр. Элек бит әле гәҗитләрдә дә гел кайтайды, әле яңа мәзәкләр дигән сүзләр бар иде. Мода инде яңа, элекеге түгел, элекеге теге Чапаев, Петька тагын кемнәр иде бит? Миңа беләсеңме, әни газетадан еме кисеп, менә бер пачка җыйган, бер еллык газетаның арткы битендә менә шулай итеп язып баралар яңа анекдотлар. Шуларны җыеп биргәне бар. Прям подшивка ясап. Кайда хәзер бу раритет кайда бу? Кайдадыр ятадыр инде, белмим аңа кирәк. Хәзер без ничектер шушы мәзәкләрдән китеп, ниндидер теге мемнарга, индер кыска видеоларга күчтек кебек, име теге карап ха-ха көлә торган. Юмор үзгәрде. Син моны сизәсеңме? Гомумән мода бармы? Юморга дип хәзер юмор белән кайбер теге була бит инде теге, ничек дип әйтим, долгосрочный юмор, мәсәлән, монолог. Башыннан сөйләп, кеше кирип китергә тиеш, син кешене җәлеп итәргә тиеш, бак. Иң беренче сөйләгән вакыйгага дип әйтим инде. Хәзер менә юмористлар телендә инде ул плотность юмора дибез. Тыгызлыгы тыгыз буларга тиеш. Тыгыз буларга тиеш. Хәзер Прессованный. Каты тыгыз буларга тиеш, кешенең игътибарын җәлеп итәргә бик кыен. Чөнки менә бу соцшелтәрләр инде башны бута бетерделәр инде ул хәзер һәр кеше бит инде тизрәк теге шортсны Кызык түгел дип карыйлар. Ну, күбрәк теге оригинальный әйберләрне карый башлады халык. И кыска булган. Кыска хәзер кыскалыкта осталык хәзер концертларны да кыскартырга кирәк дигән уйда йөрим әле мин барыбер да. Моның белән чыннан да килешәм, әмма синең эшеңә кайтканда менә бу халыкның юморга карашы үзгәрү синең эшеңне тагы да авырайта кебек түгелме? Аларны күлдерү авыррак кебек. Мәсәлән, синең концертларыңда ул әлбәттә сизелми, шулай да син үзең генә беләсеңдер моны, аларны теге күлдерү. Я булмаса сизмисеңме син моны? Бәлки миңа гына шулай кебек тоеламы? Юк, сизендерә инде ул барыбер да. Гомумән юморга килгәндә кыены әле һаман тел югалып бара. Татар теле югалып бара, ул сизелә барыбер да. Бигрәк тә менә диалект әле үзенекен итә. Халык аңламаган аркасында аңлап бетермиләр юморны дип әйтәләр. Телне яхшы белмәс, юморны да аңламыйлар. Анысы да бар. Менә чит төбәкләрдә булганда мин кыска гына шаярту барында, мәсәлән, ләүкә турында. Ул Нижгар татарларында ләүкә дигән сүз юк икән. Мин башта аптырыйм, нәрсәгә түгел. Обычно әйтәм, шушы җирдә хотя бы 2 кеше көлеп куя инде. Шули так. Аңламыйлар икән. Ләүкә дигән сүз. Тулык икән аларча. Менә шундый нечкәлекләре бар әле аның. Нәрсә кызык бүгенге халыкка гомумән? Нәрсәдән көләләр алар? Ниже поясы дип әйтәләр, но алай түгел бит инде. Халык анда жүләр түгел. Халык зур ул, көчле ул, Юк, бөек. андай берендә тәкъдим итсәң, матур итеп тәкъдим итәргә кирәк инде. Турыга бәреп түгел. Кыйыклатып. Кеше үзе уйлап бетерергә тиеш дигән кебек. Менә Гөлҗамал сериясында. Юк, әле бит әле ул менә ул юморны бер җирдә сөйлисең, каядыр атмый, каядыр барасың, шалкылдап көләләр рәхәтләнеп теге. Белмим, менә кешенең уровеньнән торамы ул теге Уровеньнән да түгел, кәефеннән дә тора ул. Ул һәр нәрсәдә. Әле менә Кариев театрында спектакль карап кайттым. Позывной татарин дигән. Һәм шул нигә җитәкче сөйлине менә 3 көн куябыз, 3 төрле карыйлар. Спектакль юк исә. Бер үк төрле темасы шул ук булса да, име? Менә бармы шундый мәзәк, менә мин шуны соңгы мәртә ишеттем дә кычкырып көлдем диярлек. Менә берәр соңгы ишеткән үзеңә кызык тоелган мәзәк. Мәзәкләрдән ерак китәсе килми әле. Матур мәзәкләр кирәк булсын. Сине кайсылары көлдерә үзеңне? Төрлечә сөйләүчесенә карап әле. Сөйләүчесенә дә карап. Укыганнар да просто үземә кызык булып тоелды инде теге. Бер хатын ялга киткәндә инде бик каты ял иткән инде, в общем, санаторийда булсын инде. Чит илдә булсын, чит илдә ял иткәндә бу чистый арыган тегене, игътибар да күп булган ирләр ягыннан инде. Бу көлдергән мәзәкләрдән инде. Бу кемгәдер кызык түгел, ятсыз дияшәкләр. Мәминек теге чынбарлыктан сөйләшәбез. Инде әлбәттә. Шул хатын кыз кайтуга самолетка кирип утырган, ремень эләктергән, чисто ялдан арган инде.
деп иілгенде тізлеріне қарап, наконец-то сіз бірге деп айтады. Нинди йотсыз мәзәкләр сөйлей безгә бүгендә. Астагфирулла. Безне карап утырышлар нинди менә йотсыз мәзәкләр сөйләп утыралар дип әйтергә мөмкиннәр. Әмма үзегез дә шул вакытта көлеп куярга мөмкинсез. Ә үзеңә кемнең сөйләгән мәзәкләр кызык бармы? Кеше менә ул сөйләгән мәзәкләр гел кызык миңа дигәнне татарлар арасында безнең. Сөйли белер. Татарлардан Жавит абый инде мастер анекдоты. Жавит абый, Салават абый, тагын кемнәр татарлардан? Юк, урысларда Маменканы яратам инде менә кызык үземнән. Мен үзем бик теге анекдотчик түгел. Ну, сирәк мерәк кыстырыштыргалыйм дип әйтик инде. Менә быелгы программада минем бу үзебез уйлап тапкан мәзәк ул бит әле көн кадагына туры килергә тиеш. Бу инде теге Ренат Рахматуллинның Мин аны ишеттем, шундый шәп ул сөйләде. вакыйгаларыннан соң ул бит инде теге безнең теге татар дөньясында ни булды бит инде ул үзе бер вакыйга зур теге Сенсация. Юк, Рахматуллин молодец ул. Ренат абый әле менә юбилей концертында аның ризалаштым булырга, поддержать итәргә. Менә артист шундый булырга тиеш инде, ул молодец, бөтен яклап үзен күрсәтте. Яны гангстер дип инде, настоящий гангстер теге. Татарстан Яшь кызга әйләнеп тә куйдым. Иң мөһиме аңлый бит әле ул теге ни. юморны. Айы, үзе килеп әле ни. Самоирония бар аны. Үпкәләүчеләр дә Үпкәләмәдеме теге? Юк, үпкәләүчеләр дә байтак булды инде теге. Ул бит юморны Шулай төрлечә. кемнәр мәсәлән? Булды инде кем? Элегрәк Вилоба бик каты ниткән иде инде. Вилоба Усманов инде. Авыр кабул итә иде. Мин теге үземчә инде теге мин Вилобада концертлар алып барып йөри идем инде. И әллә теге оператор Реверны кушайды микән катырак теге эхо белән булгач бар бит киләле яным. Мин ул җырны булай ишетәм. Ну главный миңа ошыйм әйтәм. Вилоба менә шулай җырлыйдым, халык көлә. Үсә ни дә Гади нәрсә бит инде, гадидән ну менә бөтенесе Ничек бар? үпкәләрлеге дә юк бит инде. Ну Вилоба шалтыратып, Данир син анда миннән көләсең икән дип теге янәсе минем җырлавым аңлашылмый дип инде. Ну Вилоба мин әйтәм, бу бит инде юмор. Нигә аны мен әйтәм, мин менә шулай күрәм, бу минем күзәтүем мин әйтәм. Бу бит инде үзеңә бер ничек дип әйтим, үзенә күрә бер тагын бер тапкыр искә төшер реклама булып бара бит. Бу киресенчә. Данир, я в твоей рекламе не нуждаюсь диде. Ого. Ага. Шулай итеп Вирусманов синең репертуарыңнан төшеп калды. Менә бит. Төшеп дип әллә ни төшмәде кертәмәгә иде төшереп калдырдым микән инде белмим. Ну, барыбер дә халыкка керә иде ул. Чөнки демәк синең кебек ишетүче кешеләр булган. Ул бит аппаратурдан да торырга мөмкин. Кая утыруыңнан да торырга мөмкин чыннан да моңа алып киләсе. Кешенең изюминкасы Венера, бу аны отып алган. Ул нәкъ шулай менә мин ул күрсәтә бит инде, чынлап та таныла бит ул. Әйе, бар. Менә минем сезнең концертларыгызны караганым бар име. И менә үзегезнең тормыштан алынган әйберләрне сөйләгәндә кызык инде. Белмим, миңа менә шундый нәрсәләр ошый. Үзенчәлекле вот халыкка да шул күзәтүләр инде ни бил дип әйтик инде. Чыннан да булган хәлләрне мин яратам. Яратык анекдотка килик, шул Ренат абыйга әйләнеп кайтып. сүз башы инде шул ни. Киткәннәр икән охотага Җавит абый, Салават абый һәм Ренат абый Рахматуллин. Һәм буларның каршына очраган ни. Ну булан булсын мәсәлән. Җавит абый әйтә икән инде. Әйдә пародировать итмәйм инде. Җәмәгать, бу кызыл китапка кергән булан лучше тимәскә ди. Салават абый әйтә икән, Җавит, нәрсәгә охотада китап карап йөрибештер. Какая разница, кызыл китапмы, яшел китапмы? Я думаю, надо валить. Рахматуллин әйтә икән, егетләр, алай булгач мин армияда иң яхшы стрелогым, давай мин атам ди. Җавит әйтә, юк, мин атам ди. И киткән буларның бәхәс, спор, мин атам. Талаша башлаганнар. Салават абый тынычландыра икән. Егетләр, успокойтесь. Давай тынычландык. Давай, мин тыңлагыз. Булай әйтәбез. Үзем атам. Анда бинде проблема чыкса, Җавит, син свидетель булып барасың. Син былай да надо, не надо, бөтенләй бер Зөлфиягә докладываешь. Ренат,
сен отырсың деп айтады. Күчле булган бу шындыкта. Актуальный кылат ул менә Салават абыйның аның тоже шул көчле ягы. Салават абый ул менә ничектер судан коры чыга белә ала ул. 100% үзе гаепле булса да, мин түгел дип тик тора ул. Ага менә бирелгән ул. Моны анекдотны син үзең уйлап чыгардың? Әйе, бергә Сирень белән без бергә язабыз, Сирень Байрамов белән. Вот шәп бит. Ну, кызык, Ничек кызык. туа ул шулай менә Актуальный көнендә генә. şey. Менә минем дә сорыйсым килгән иде, чөнки әйтик, без гел Comedy Club белән чагыштырырга яратабыз, аларның бит анда штат утыра торган теге язып утыручылар бар. Мин гел уйлыйдым, кем язасың? Данирга Туры китереп, хатын үзе язып сөйләгән. биреме соң? Кем язып бирә бөтен бу Хатын мәзәкләр? язмыйча гына бирә. Шутки за 300 килеш. Сәлам Милюш. Миләүшәгә без сәламнар җибәрәбез. Ул үзе бер айрым шаккаткыч шәхес. Һәр вакытта менә прокатывать итә торган шундый юмор бармы? Әйтик, ну, белим, тема. Менә теге Петька Чапаев элек булган. Нары хәтерлисезме, элек әйтәләрде. Менә барганнар икән бер урыс, француз һәм бер татар. Я татар. Менә гел шундый берәр нинди Менә анекдотлар хәзер Салават абый, Җавит абый һәм Ренат Рахматуллин йөри ишекләшеп. Монысы яңа төрле юмор. Ә менә Ну, Шамкай абый сөйлейді бит. нәрсә дип сөйләп? Менә бу шапайлар нәрсәләр турында гел анекдотлар шундай. Элек итәй менә хәзер кабул итә алмыйм. Мин үзем кабул итә алмыйм. Ну, кызык түгел. Мин аны үстем андай әйбердә. Миңа сүз юмор шулай кирәк. Мунча ташы менә алсак тагын инде теге гаип булмасын. Аларныкы уже минем өчен теге кызык түгел. Ну, кеше бит ябырылып йөри, унар көн йөри икән. Һәр иҗат кешесенең үз тамашачысы бар инде. Әллә тамашачы, менә юмор үзгәрә микән ул? Шуның темасын беләсем килә. Юмор ничек дип әйтим, менә кемгә нәрсә ошый. Авыл халкы башкачарак менә бытовой юмор ярата инде менә теге. Хатын белән ир арасындагы хәлләр. Әйе, гади менә тормыштан алынган дип әйтим инде. Теге шуңа тамашачының бит менә теге ул аңлаган дәрәҗәдә юмор күрсәтергә кирәк, самое главное. Менә шунысы мөһим. Ә булганы бармы шундый хәл? Син киләсең концерт белән, мәсәлән, бер кая. Шундый менә иң теге симез генә юморларны аларга бирәсең, ә реакция юк. Булган бармы шундый хәл? Бу инде теге начар төш кебек артистның мөгаен. Андый очракта нәрсә эшлисез? Юк, алай булган юк, чөнки барыбер яраклаштырып китәсең инде шунда. Менә сизенеп шунда әйе. Концерт программасы шулай төзелә, әкренләп. Күптән түгел Сабан туйда эшләп кайттым. Әллә кайчан хан замандагы бер шигырьне хәтта кертеп җибәрдем мин. Карыйм, теге өлкәннәр утыра. Булды, өлкәннәр булгач инде башкачарак кирәк. Яшьләр булса икенчерәк кирәк дигәндә инде. Иң мөһиме бит ул һәр буынга ярау, аңларга. Иң мөһиме башта тотарга кирәк булар барысында, Данир. Искә төшкәнме ул шигырь? Син бит аны теге искә төшереп йөрмисең. Яисә импровизация белән күбрәк аласызмы? Менә андый очракларда дип әйтәм инде. Теге бер кеше табып, менә банкетларга шайта яшәр. Таман сайын теге бәйләнеп, нитеп, шуннан кызык ясап, халык та көлә. Ну, алайда әйбәт, аңлый торган кеше булса рәхәт андый. Алайда теге була. Ул настроенияннан да тора, үзең дә кайфыңнан, халыкның да кайфыннан дигәндәй. Ну, булай, кай вакыт авыррак бара инде менә. Авыр. Була ул гадәттә мәҗлесләрдә менә бер мәҗлесне хәтерлим. Хәзер киттем конкурс. Ну, бер абый кызыгыя, бер абый үзе тыныч кына утыра ал. Башланды ни? Төрле кинолардан көйләрне әйтеп бирергә кирәк. И вообще теге уже оптырагач, ну, куябыз инде теге, мәсәлән, Санта-Барбара. Та-та-ра-та. И тынлык. Менә беркем бер нәрсә утыралар, оптыра. Булар в основном шүпрәле халкы иде. Юбиляр шушындый теге авыл хуҗалыгы белән бәйле. Шаяртып кына мен әйтәм, сез кырдан вообще өйгә кергән юк что ли димен теге. Телевизорга. Аптыраганнан инде. Сез телевизор вообще карамый что ли? Шундай таза гына абый. Юк, энем, ишәрчә генә шундай. Без радио гына карыйбыз дип. И менә шушындай әйберләрне тоже лекторып алырга тырышам. Шуны улан уйламыйча да бәлки әйткәндер. Ну, кызык булды радио гына. И быел менә минем программага кергән радио Аяк. Янәсе беренче карый торган радио. Салават абый Маякның филиалын ачып, теге Аяк радиосын ачкан инде янәсе. Радио дигәннән безне дә сез Болгар радиосыннан тыңлый аласыз.
һәр якшәмбе кичке сәгать 10-да. Тадам. Монда кирәк иде я, Санта-Барбара. Sizde тыңлый торган гына радио, ә мин дә карый торган. Аннары Данир, беләсеңме, синең шундый ни бар, талант бар име, һәр артистның концертында мин менә көтеп алам, синең чыгып бүләк биргәнең. Ул менә аерым бер жанр. Мин гел көтеп утырам, әйтәм, бу юлы нәрсә уйлап чыгарган икән, нәрсә бүләк итер икән. Сез Элвин Грейга нәрсә бүләк иткән күргәнегез бармы, Данирның? Әйтәм, нәрсә чыгар икән Элвин Грейга чыкты Данир. Менә шундый кичкенә генә бер пакетик сумочка инде шундый гына. Мен әйтәм, нәрсә алып килгән бу юл, нәрсә сөйләр икән, нәрсә итер икән. Чыгара беләсеңме нәрсә, Венера? Сәмәй? Вообще егылдым просто. Юк, Сәмәй түгел. Салават абыйның китабы, җырлар җыентыгы, чтобы 20 ел алга сиңа азапланмаска, әле булар спетые, но не перепетые дип әйтәде бу аны, и бөтен халык егыла. Вот это вот син аны ничек уйлап чыгарасың, Данир? Башыңа килә ул сиңа. Соң ничә теге башка килә дип теге Салават абый белән берсендә мені вообще куып чыгара язды ул. Килде теге психлана инде неге Жыршы менә бу, немене фәлән тегән. Кемне син әйтәме? Юк, радиканы ачуланып. Минем инде үземнең точка зрения дип әйтим, үземнең фикер караш. Но мин әйтәм, Салават абый, күпләр җырлады бит инде синең җырларыңны, мин әйтәм. Но ул бит үзенчә эшләп, күпме яшьләрне үзенә караткач, җәлеп иткәч, стадионнар җыйгач, булсын синең җырларың белән, мин әйтәм. Ну, димәк, ул да бит, мин әйтәм, ни? Нәрсәдер бар аңарда. Менә булды бит, мин әйтәм, башкаручылар җырларыңда, ул гына булдыралды бит. Син нәрсә шуны монда якларга килдеңме? Чыгышасың үзең. Мәйтәм, Салават абый, сиңа ярап, әйе, мәйтәм, дип утыралар, мин шулай Салават абый сыра шу теге, мәйтәм, Салават абый, мәйтәм, мин ничек бар үземнең күзәтүемне дип. Молодец. Нигә хөрмәттәм? Син үз фикерең бар. Молодец. Менимчә, ул кабул да итә белә һәм үзенең дә юмор хисе бар аның. Бар инде Салават абый. Кешенең темперамент шундый, аңлыйсызмы? Син шундый шәп пародия ясыйсың, ул кичкенәдән бар идеме ул? Менә бар бит кешеләр әйтәләр, кичкенәдән менә класста теге укытучыны күрсәтә торган бер кеше була бит ул шундый. Син шундый идеңме? Бала чакта күрсәтәем, тик пародиягә соң килдем мин, но алай нитә идем. Күрсәтә идем инде, өйдә анда. Минем балаларда да бар кай вакыт. Ну, күрсәт дисәң уялар, ә булай теге Үзара. Кызлар кайта да, я гимнастикадагы тренерларын күрсәтә, я укытучы ничек мөрәҗәгать иткәннән да. Хәзер уялалар инде, кызым күрсәтә алмайтым, уялалар инде. Ничек уялалардан? Белмим, ну тоже таш бирәләр инде алар теге. Айрым бер талант. Значит, ни, прям үзәген тотып алалар кешенең. Да бит табигать. Ну, бәлки әле алар аңа әйләнеп тә кайтырлар. Чөнки хатын-кызлар арасында безнең әлегә юмористлар юк, кызлар. Данир һәрбер кешене пародия ясап булмый бит име. Юк инде. Менә миңа точно пародия ясап булмый бит. Ясаучы табыланың барыбер тырышсалар дигәндәй. Һәрбер пародистның үзенең ниләре бар инде. Күрсәтә ала торган кешеләре. Ну, тырыштырсаң була инде. Менә моны точно ясап була. Гүзәлияне. Гүзәлияне әзрәк өйрәтсәң. Күлмен берничә элементларга бар бит кешеләр, аларга мәсәлән, ничектер ул кеше нәрсә беләндер аерылып торырга тиеш. Аның аерылып торган кайбер кешегә ул ниндер нейтраль менә шундый. Идеаль менә элегер җире юк кебек шундый кешеләр буламы? Менә мәсәлән аңгыра күрсәтәсе килә, әмма ләктереп булмый. Артык шума. Күрсәтәсе килсә, ләктереп була инде, үзеңнән тора. Туган икән, значит, ул әкренәп бәйе, кайберсен әкренәп, кайберсе сразу барып чыганың, кайберсе менә минем иң авыр өйрәнгән персонажларның берсе һәм мин генә күрсәтәм багай, аны дип беләм, ул Җавит абый как-раз. Җавит абыйны күрсәтмиләр демәк. Аны Менә күрсәтмиләр. кем күрсәткәне бар Җавит абыйны тагын миннән башка? Игътибар иткәнегез бармы? Юк шул. Мин аны лектергән, аны караганнар, аны күзәт, ул әкренләп килде миңа башта теге. Аны күрсәткәндә менә орасың, мин элек бит башваткычны алып барганда теге, именно чыгыш менә ул самый фишкасы аның теге. Байтыр күрсәтсәм буламы икән? Җигырып килеп чыга кул. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле студиябыздагы дуслар, исәнмесез, саумысыз? Итеп, арып тәйгән метргә шул теге. Шунда энергияме? Шул, шулай тотып алмаса, уланнар алып бар. Ну, как бы ул шулай башлый. Менә кешенең шул халәтенә керергә кирәк дигәндәй. Минем өчен менә иң көчле пародистларның берсе барыбер безнең эстрадабызда ул Эмиль Талипов.
Шулай менә. Ну чыннан да, ул бит Ол тоже шәп лектіріп бере менә. Ол бит пародия әле ул ничек менә даже хайваннарны күрсәтүдә менә Тукай Казанга кайткан спектаклен караган. Вот мәшене бирә булганда. Искиткеч. Ул шул теләргә кирәк һәм шуңа күзәтергә дә эшләргә инде шул. Ул чыннан да энергетически шуңа кирәк кебек име? Әгәр дә безнең тамашачылар карамаган булса, Тукай Казанга кайтканны дуслар һәр тапкыр карарга тиеш кебек. Ул гүя ул шушы Тукайның тәненә кергән кебек. Менә мин ничек күз аллыйдым аны. Чыннан да менә ул шундый үз-үзенә ышанмаган, үзенең ничектер бийеклегендә аңлаган, ул бик шундый гомумән гениаль шундый дахи шәхесләр, алар бит барысы да противоречивый диләр, име шундый катлаулы шәхесләр булар. Һәм ул менә шушыны күрсәтә белә. Но ул бит юмор анда берничә Бер штабкыр Эмильне ниде Мәхәббәт ФМда күрдем. Ул анда нәкъ Айдар Галимовна, Салават абыйна, Айдар Файзрахмановна, Хәмдә апаны шунда пародияда мен шаккаттым әйтем. Каралы Эмильдә нинди талант бар икән. Аннары президентны озак кына пародия ясады инде аңаймы номерлар чыгара. Мен Тимер Шарипшка да ул да саган. Ул ясады. Ә син беләсеңме, Данир, менә театр училищесында укыганда, име актерлык осталыгында режиссерлар яратмый актерларның пародия ясауларын. Потому что актер китә, үзеннән китә, ул таба алмый. Алар уйлыйлар, что ул шундый җиңел эш име, и шундый җилбәзәк кирәкмәгән эш дип кабул ителә ул бездә. Пародия ясамаска кушалар безгә, наоборот, пародия ясамаска. Понимаешь, менә шундый әйбер бар. Ул бит кыен. Ул настолько зур талант, ул аны һәр актер булдыра алмый. Вообще бик күп актерлар булдыра алмый аны. Бик сирәк талант ул. Соң бездә пародистлар да күпме соң? Менә без Эмильне искә төшердек тә, анары айрым теге сәләтен күрсәткән Между прочим, җырчылардан бар. Менә Рөстәм Закиров әйбәт пародиялар ясый. Аннары Филүс ясый әйбәт. Азат Фазлыев. Аннары Рәсим Фасыйхов вообще утренний Айдар Файзрахмановны күрсәтеп, Раязлар, Азат Фазлыев. Азат Фазлыев та пародия ясый. Ул да, ул менә үз арагын, ну сәхнәгә чыгып күрсәтерлек, шундый дәрәҗәгә җиткергән кешеләр күп түгел. Һәм әле беренчеләрдән булып сәхнәгә чыгып, әйтик, шул ук безнең Салават абыйны алган кешеләр, ул бит Данир, ул бит әле үпкәләтмәскә дә кирәк. Бу шундый, бер карасаң, син шундый аны шәп күрсәткән саен, ул кеше кирсенчә үпкәләргә мөмкин, чөнки син менә шуның ДНК-сына кергәнсең кебек. Шуңа күрә ул аны теге триггерит иткән кебек. Шулай бит инде. Минем копиям бар кебек теге. Венер, ул беләсең, үз тавышыңны читтән ишетә алмаган кебектер ул, име? Теге яздырасың бит диктофонга. Бу минем тавыш, нишләп мондый соң бу тавыш? Шундый менә Сүндергез дигән кебек. Менә җырчылар шулай читтән күрәләр дә инде Данирны күрсәткән, и теге ачулары чыга кем. Ә сине күрсәткән кешеләр бармы һәм син моңа ничек карыйсың? Гомумән синең көлгән кешегә ничек караш? Әйбәт караш. Бармы андый? Көтеп отырам. Андый тәвәккәл кешеләр бармы? Былсыны дип инде. Ну менә монда бит синең җыр сәләте дә хәзер менә ничектер теге үсә башлады. Югыйсә пародия белән генә дә җитәрлек бит. Ну синең концертыңда бер үзең генә алып баргач, ул тулы бер спектакль кебек бит инде. Бер кеше генә алып бара торган. Монда титанический теге хезмәт һәм кешене дә тотрга кирәк, үзеңне дә. Әбиюне әйт. Син бит хәтерлим, син ничек чулпан белән степлар өйрәнеп башлаганын нитеп, шундый тырыш. Беләсеңме, прям ул просто титанический труд, ул бик нитә тырышты үз өстендә Данир. Әйтергә буламы, очраклы рәвештә генә син менә шушы эстрадага килдең дип. Чөнки син кичкенәдән башта бит биегән кадрларны әле дә күрсәтәсең, хореографическийга кергән булгансың, син аннары гына сине бер елдан күчергәннәр артистлыкка. Үзе сөйләсен әле, пожалуйста. Сөйләгез әле син харчы. Гаҗәпләнеп тора, Венера белә икән. Венера белә. Әйе, барсында әзерлекле килеп. Менә син үзең ничек уйлыйсың, бу очраклылыкмы? Теге случайность или закономерность дип әйтәләр бит. Удача дигән әйбер дә бардыр. И желание. Теләк. Удача ничек була? Уңыш буламы инде? Уңыш, успех кебек инде. Удача менә татарча удача, безнең татарлар удачаның үзбәкчәсе омәт. Бармы татардан? Омәт өметкә ошаган иш. Өмет ул башка. Өмет түгел ул. Өмет уже надежда. Яра, татарча сөйләшәбез дигән сүз аерым булачак. Ей. Ну, безнең тамашачылар язырлар, комментарийларда без рәхмәтле булыр идек. Шулай да, менә нәрсә булырга тиеш кешегә, нәрсә мөһим? Кирип китер өчен менә бу өлкәгә удача, демәк, тырышлык. Тырышлык та теләктә инде иң мөһиме. Һәм инде шул һәм башканы кабатламау дип әйтик инде. Ниндидер яңалык кертүдер бәлки инде. Мин бит инде миңа бөтенесе әйтеп тордылар инде, нәрсә ни теге
сен олып барушы, сен сольный концерт қоя алмайсың деп енді менің бит енді теге өз юнәлішім бит енді башқа бүтіннәй Әмә сиңа ышанмаган килеш, мен менә хәтерлим, әгәр дә хәтерем миңа әйтмәсә, син бер сөйләгәнең бар иде, институтка кергән вакытта Салават абый бит сиңа бик өметле карамаган булган. Юк. Ул хәтта сиңа ничектер бик каты гына әйткән булган. Минем концерт без синең белән алып барган вакытта син шулай сөйләгән идең. Ул менә миңа шулай дип әйткән иде дип. Наигрыш. Һәрбер сүзеңдә наигрыш. Смирись, син артист түгел. Мыш син спортсмендер. Көрәшәсең дип беләм бит инде. Ни. Салават абый бит аңардан өйрәнергә кирәк иде. Ул бүген былай ди. Аннан вакыт үткәч Салават абый әйтәм, син бит шулай дигән дигәч, сразу кырышга белә әйтәм. Әми специально әйтәм, мин синдә күрдем потенциал. Сиңа шулай кирәк дип. Запомни, мактаган булсам, вообще бер кем булмасын. Специально курладым. Теләсә кайсы ситуациядә әйтелә торган сүз буймы? Дуслар, теләсә кайсы ситуациядә әгәр дә сез не то әйтәсез икән, менә шундый сүзләрне әйтергә була. Мин моны махсус әйттем, бер нәрсә килеп чыкмас иде, менә бит нәрсә килеп чыкты дип әйтергә. Ә берәү булса, бу ситуациядә менә сиңа шулай дип әйтсен әле, син карап торган кеше, ул бит бердән-бер йолдыз иде инде безнең Менә мин укырга кергән вакытта Салават абыйның группасына керәсем килгән иде. Без экзамен бирдек, Салават абый киреп утырды. Менә без җырлыйбыз, сөйлибез, бер күтәрелеп тә карамады. Мин шуннан соң минем әйтәм, бу җиргә керәсем килми. И башка кешегә күчтем. Менә сиңа Менә андый случай Менә булган. кеше Бәлки аның өмете булгандыр синдә. Менә өмете булгандыр инде. Белмим бит, бер барып яшәргә кирәк. Просто нишле бу күтәрелеп карамаган дигән сүз ул аны специально эшләгән. На слух, миңа кажется, ул вакытта әйткәндер. Ә без инде авыл балалары бит инде безгә бит ике кеше булай да сәхнәдә йөргән кешегә шаккатып Я кайфы булмагандыр инде аның бит инде. Ну аны син хәзер аңлыйсың. Ә ул вакытта үзеңне син ничек кулга алдың, Данир? Шуны сорыйсым килә. Әгәр дә синең йөзеңә бәреп кеше әйтә икән, менә син бер кайчан да була алмыйсың дип. Син нинди хисләр тойдың һәм аннан соң ничек үзең кулга алып? Белмим инде кулга алып дип үземнекен эшләп тик йөрдем инде кернәп кенә. Ну бу яхшы тактика бит. Иң зур этәргәч барыбер тамашачы бит инде. Мин барыбер алып барайым төрле артистларның концертларын, менә Илсафта алып барганны хәтерлим. Кайсы якта икәнне хәтерләмим, но ул вакытта без инде шешоткасын да җибәрәм, пародиясын да кертәм, тегесе булса, и уже халык үзе әйдә үз концертың белән киләле дия башлады менә шул теге. Эльвинера нәрсә ул? Рухландыра, илһамландыра халык, тамашачы. Халыктан теләктәшлек кайталас. Шуңа тотынып яши башлыйсың. Халык или кабул итә, или кабул итмәй инде шул гына. Бераз гына канатландырса да кеше нинди дәрәҗәләргә җитәргә мөмкин шулай бит. Юк, булдымы соң шундый ситуациялар, менә все бош концертлар куймыйм, кирәк түгел бу миңа дигән, менә төшенкелеккә Күңелченкелегенә бирелгән. бирелгәч. Ул минем менә шул шуңа ул тиктомалдан булырга мөмкин. Я катрак эшләп китәрмен мин шунда, белмим. Выгорание дип. Син аны үзең уйлыйсың, ул менә шулай янумы, менә профессиональ яну дигән сүз бар бит. Бар әниләрнең яну, материнское выгорание, ул менә балалар белән өйдә. Мин аны аңламыйм нәрсә белән бәйле. Менә шуны аңласам, Ничек восстанавливаться итәсез, ул или сизелмим ул? Сизелми шунда. Ну спортта булырга кирәк, хәрәкәттә булырга кирәк, бу табигатьтә дим инде мин. Менә отвлекаться надымы, менә була мин шундый менә кая куйырга белмим үземне. Менә ул нигә кайсы эшкә тотынырга белмим, шунда сумбур башлана. Менә шул нидән куркам мин. Һәм ул минем теге әйтәләр дә күстию дип инде. Күстиюдән күрмим мин аны, чөнки ул минем булды 20 яшьтә дә. Әле бер кем булмаганда. Ул вакытта мин борчылайым, үземне гашый идем, кемдер булырга кирәк бу тормышта дип. На всякий случай лаштыртатып төкерергә әле бөтенебездә. Параллельный. Күстию бар диләр бит, менә диндә дә бар диләр. Кемнәрдер слабый булмаска кирәк инде шул. Үзеңә ниндидер теге барыбер куеп чыгарга кирәк дип әйтәләр. Моңа өйрәнергә кирәк бәлки вакыт. Әле бүген дә менә нитәм. Менә уяндым бүген, күзне ачтым. Все, хатынның менә ул яктан көнләшә мин хатынга. Нәрсә ашыйбыз? Все, менә балкый ул. Яши кеше. Яши. Менә Темен белеп. Минем ирем шулай. Янып тора. Мин тордым да мен әйтәм, ник тудым әле? Будан ян. Мәгънәсе нәрсәле миндә? Бер ханы ашауга әкрен килә әле минем ни. Организм дип әйтим. Ито барбер, ну бар инде теге хөрмәт иткәч теге хатынга да әнисе ашыйсы килми әле мин.
теге аның бүтін рәхәте шунда бірге ашасақ инде. Шулай бит инде. Все, менә қоя бар бір так жиылдың хәзер. Хәтта шуңа кадәр сөм әйтәм хәзер тешне чистартасың. Душта уже менә күңел халаты нәрсә таләп итә. Так, урамда тренировка, һәм бүтән күнегүләрне ясыйм. Аннан мончага кирип юынам. Аннан соң минем мончада шундый теге урам ягында скамейка инде тәрәзәдән. Шунда ике бидрә су тутырып салкынны чыгарам да. Мончаның ягына чыгып Кыйнасыз да. ике шиләк суны сибәм әле өскә. Шуннан рәткә кергән кебек, аннан инде ни теге уже җуңган, значит, тәһарәт алынган, намазын да укып алам әле. И җиңеләйеп китәм. Аннан менә бүген ашап нәрсәгә менә шундый вакытта юк барга нәрсәгә психландым әле. Бүген кичә генә раквинны әйтергә килделәр. Тыгылган. Раквинны кичә генә чистарттылар, теге бәя дә аз түгел дигәндә инде. Ансы яра проблем. Но бүген опять шушы вакыйга инде. Ну хатын опять массажлар ясап, шунда биоэнергетический, кстати, тоже ярдәм итә. Ярдәм итә? Нинди биоэнергетический нәрсә? Ток белән инде ул. Ток белән? Җисагыз биоэнергетик перчаткалар киеп, хәзерәк шуларны ясап, нитеп, Электрошокер гына алсаң барлап битләргә төкереп бар. Чыгарып җибәрде. Менә чынлыкта без елмайып сөйләшә торган менә бу тема, кызлар, гомумән менә әгәр дә игътибар итсәгез, безнең Рәсәй күләмендә танылган, Рәсәй түгел, дөнья күләмендә танылган артистлар да юмор өлкәсендә йолдыз булган кешеләр, Чаплиннан алып, анда әйтик, Comedy Club'тагы иң ниләрне, иң популярларны алсаң, алар бөтенесе дә тормышта үтә җитди кешеләр. Алар күбесенең ниндидер анда хәзер бит инде әйтәләр биполярка, депрессивный ниндидер. То есть психологически ниндидер ниләр бар, тормышлары җиңел түгел. Алар бәлки баланс такой психологический, менә теге полярный, теге нихәтле, теге күп көлеп, ниндидер юмор халык белән итеп, и нәкъ шулай аннары аска төшеп, какой-то баланс такой, что ли, может быть, в природе. Мен просто менә Данирга карап торам, настолько сиңа табигатьтән көчле энергия бирелгән вообще. Галәмнән. И сиңа ниндидер уйлар, син уйлана башласаң, ул уйлар сиңа кумачаулый башлый вообще. И как будто тебе надо вот эту физическую энергию только физикой все время выбивать. Миңа менә шулай тоела кебек. Шуңа күрә син Физический спорт дисең, хәрәкәт. Хәрәкәт. Наверное, миңа теге уйлар мешать итмәс өчен башлый. Менә шулай, менә тута башлый, шул сразу шул этемне эләктереп, сәпитемә утырып, урманга кирип китсәм, уже шуннан барас икенче кеше булып. Энергияны куарга Но кирәк. иң авыры шул бит. Гомумән депрессиядә иң авыры нәрсә дип әйтәләр? Ул бит күп кеше үзләренә миндә шулай бер бар дип әйтмиләр. Ул торып синең менә тиштә чистартасың килми. Менә торсаң китәсең ул. Ә менә торып китергә, менә урманга кадәр чыгырга кирәк, анда шөгыльләнергә кирәк. Кешенең иң авыры менә шул беренче хәрәкәт дип әйтәләр. Ел гомерлек ни менә шул көрәш. Психологлар менә депрессияны ничек дәвалый башлар. Менә Данир прям ысулын прям по списку рәттән әйтеп салды. Нәкъ дөрес. Менә син урыннан торып утырдың икән, язып куй, мин молодец, урыннан торып утырдым. До холодильника дошел ты, да, открыл его, там посмотрел, что там есть. Все записываешь, мин монда бардым. Ниндер эшләмә ул әйтә бит. Менә мин хәзер чыгам, тишене чистартам душта. Менә мин былай эшлим. Вот это вот точно так психологи лечат человека выход из депрессии. Менә нәкъ все именно надо кичкенә генә адымнарыңны үзеңне мактап, хуплап, үзеңне хәрәкәтләндерергә кирәк. Андый состояниедә әле минем даже бер шигырем язылды. Була бит шулай күңел халаты кешенең теге Аллам сакласын инде теге бер авырлык килгәннән соң янда тиктималдан ничек буласың ул дип инде. Ә син кайчан беренче син моны сизә башладың һәм Мәйтәм бит инде 20 яшьтә булды, аннан үтеп китте, аннан 30да пипец каты булды. Ниндер Депрессия, депрессия турында сүз бара. Гомумән ул бик популяр безнең. Ә менә хәзер белмим шунда эмоциональный качели минем әйтәм бит теге әйтә инде. Ну бер менә бу тәтешледә булды. Кайтып мин теге бер психолог ханым аңлат халатыңны төпләп дин. Вот что әйтте миңа язып бирде менә нәрсә син, кайчан сиңа начар була, нәрсәдән начар була. Эй, мин әйтәм аңласам ул нәрсәдән. Ну бөтенебездә бар инде ул теге. Инде торасы килмәгән көннәр бөтен кешенең бар. панические атаки. Минем шуңа мәйтәм бит рәхәт булса все бине льются, песни льются вина. Ана
Резко. Менә шулай нигәдер теге бөтенесе. Менә дөнья ямле дип атады бинаны. Шул халәттә язылган шигырь. Барыбер да менә күңел чөнкелеге турында булса да, мин барыбер дөнья ямле диергә кирәк дип үземне Шушы энергияны сублимация инде шулай. Дөнья ямле. Тик әлегә таба алмыйм ямлекне. Үзем кеше күңелен күрәм. Тик ник буш үземнеке. Үзем былай шаян кеше, күпләр күргәч көләләр. Әнә теге кызык малай дип төртеп тә күрсәтәләр. Кызыклыгын кызыктыр да, ә күңелемдә сүлпәнлек. Нәрсә җитми, үзем белмим, хәл әлегә түзәрлек. Аңлыйм. Сугыш кырларында кемдер тилмереп ята. Мохтаҗлар һәм гарипләр дә яшим дип тырыша. Аларга да мөмкин кадәр булыштыргалаштырам. Сезне дә үземчә шуңа чакырырга тырышам. Аңлыйм хәзер кемгәдер күпкә миннән кыенрак. Тик шуны аңласам да җайланмый яфайымать. Әлегә ямлелекнең ифкулүшә теле сүнгән. Кеше көлдереп үзем, әлегә йөрим сүлпән. Алайда начар уйларга теләмим бирешергә. Үзем белән үзем шулай көрәшәм мин әлегә. Кемгәдер мин артист, талант, ә кемгәдер дивана. Дөнья шулай яратылган, ярап булмый барсына. Әллә ниләр уйлап ятам, менә шундадыр хатам. Хатамны аңлыйм да кебек, тик тагым кабатланам. Кәефсезлекнең ямен кирәк микән табарга. Һәм шушы билгесезлекне аңлый алмыйм пакага. Белмим, сезнең арада бардыр мине аңлаучы. Аңлаучылар барын бар да, тик кирәк давалаучы. Һәм шушы давалаучыны мин эзлимен күптәннән. Эзләсәм дә давалаучы үзем икәнен беләм. Диагнозын да беләм, врачын да мин беләм. Тик барыбер әлегә шуның белән интегәм. Тутырып сүгенеп әйтсәк, шуның белән сәгеләм. Яз җиткәнен дә күрәм белә, кош сайравын ишетәм. Шуңа сөенеп яшәргә кирәк икәнен беләм. Дөнья ямле, тик әлегә таба алмыйм ямлекне. Үзем кеше күңелен күрәм. Тик ник буш үземнеке. Данир, бу бит искиткеч. Менә шушындай халәт кай вакыт нитәйин. Просто үтерәм алай. Син шул кадәр халәтеңне шигырь аша бирәсең, хәтта күз яшьләренә башка моны тыңлап булмый. Бу синең шушы халәтеңә керәсең кебек. Ну бу бер карасаң инде яңа сәләт ачыла. Яхшы да кебек үзе. Әллә ерак итмәм, шушы бер шигырь юзый. Тукта, бәлки алга таба шушы сублимацияга өйрәнсәң, шулай дип атыйлар бугай бит инде, әйме? Энергияны күчерү. Энергияны син менә бу начарны яхшыга күчерү һәм хисләрне шулай җиткерү. Син хәтта шуннан да ниндидер файдалы бер әйбергә аны әверелдерәсең. Табиблар бөтенесе алар белән башка кешеләр безне карап утыручылар мәсәлән булса, әлеге халәтне үзләре дә тойсалар. Кирәкме барырга, алар белән бергә кирәкме бу син әйткән әйберләрне эшләргә? Әйтик, дарулар һәм башкасы. Минем ишеткәнем бар менә. Дару минем бармады инде. Ой, миңа бер ни бирделәр. Мин башта шундый сөенгән, янәсе минем бер психотерапевт литий җитмәй, менә ул настроение җавап бирә. Литий җитмәй, витамин. Анда белсәм, мин менә бу 30 яшемдә булды. 30 яшемдә бик каты төшенкелеккә бирелде мин вообще. Овощ. Кыш вакытта инде бу. Сиңа кояш кирәк, туда-сюда даруларны бирде, Доминиканага алып китте инде хатын сразу. Ул дарулардан былай да тормыз. Тегеләй тагын тормызланасың. Вообще, ну, мин әйтәм, все, литий күтәрелә. Все нормально. Ну, узак вакыт булса да, мин бирмәде. Минем чиракта, юк, миңа нитмәде ул ярдәм. Минем чиракта әйтәм, барыбер шул үзеңне күтеңә тибеп. Да, инде. Әйдә. Бәлки ул теге высший точкага менә барып җиткәнлектәндер, теге менә ниндидер хыяллар бар, цельләр бар, шуны достигать иткәннән соң шундый состояниега киләсез. Дофаминовый бушлык диләр, дофаминовый дыра. Все-таки ниндидер менә теге һаман сайын хыял ниндидер цель булырга тиеш дип әйтәләр. Дәлиллим, әле сез белерсез, күрерсез, нитерсез. Монда инде бөтен кешегә бөтенләй бер дәлилләнгән, әйтелгән кебек инде менә үзенә күрәйме? Теге үзеңә үзең
Кайдар Анлар Ядан менә тормыштан күпме кеше яңгыр. энергиясы һаман теге халыкны көлдереп нитеп, ул бит инде барыбер кеше һаман да көтә ул кешедән юмор, ниндидер яхшы нәрсә. Бөтен Җаваплылык. энергияны үзеңнән биреп торасың да кешегә. Битте китте менә үзеңдә калмый бер нәрсә. Әле Күреләсең, җаваплылык та бар бит. беләсеңме? Менә андый вакытта җылап булмый әле, җыларга кирәк, эмоцияны Менә мин җыларга. рәхәтләнеп үксеп кычкырып җылыйм даима. Яңа туган кебек булам даима, Данир. И дөнья бүтән уйный башлый. Шул хатын-кызда Әйтәм, ярый әле җылау дигән әйбер, мин Абылай, җыратам җылау. Күзегезгә басып караганыгыз юк булса. Юк, менә кортизолны гомумән әйтәләр бит, ни генә чыгара. Яшь белән генә чыга ала. Менә безнең шул рәвешле организм Негатив эшләнгән. шулай чыга Әйтик, хатын-кызның. ниндер стресс, ниндер кортизол булды, сен аны елап кына чыгара аласың. Иң тиз чыгара торган шундый эссе. Кортизол Елаганың нәрсәләр юк. туминдан. Данир, Гормон күптән елаганың стресса. юк. Гормон стресс. Да, елаганың юк. җылаган юк күптән. Күптән җылаганың. Ха, елатабыз. Без инде елап та алырга өлгердек. Бу Мин инде да. тапшыруда. Юк, Юк, инде беләсеңме менә ни өчен мин елыйм? Мин просто теге Данирның шигыреннән дә түгел, аны кызганып та түгел име. үзеңнең Ә мин үзем шундый халәттә булганым бар, мин аны аңлыйм. Шуңа күрә мин җырлыйм. Кай вакыт беләсеңме? Менә минем тоже тормышта ничектер кисәк, менә Данир әйтмешли, вот тик томалдан, бер нәрсәдән мин просто яшәргә курка башлыйм. Менә нинди хәлдер ул, име? Мин просто каядыр кирип кысылам да, ул даже менә посуда җуып торган җирдән дә барлыкка килергә может. Резко гына. Мин резко гына беләсеңме, бер кая чыгасы килми, бер кем белән дә сөйләшәсе килми. Тревога. Просто мин куркам. Мин просто яшәргә куркам. Мин просто Паническая белмим ничек атака. дальше яшәргә. Хотя минем турында бер кеше андый әйбер әйтә алмый. И менә булып ала ул шундый хәл. Булып ала, менә җыела да, булып ала. Ярты елга берме ул анда, 3 айга берме ул, менә ничектер менә аңлатып булмый аны. И менә җылап кына чыгарам мин аны. Җылап алам да мин. Всё, җуындың, җыладың. Канатларыңны кактың. Ну, шигырьдән соң чынлап та теге Ну, шигырь үзем тетрәндерде. турында Шигырь ишеткәнем, тетрәндерде. ишетәм шикелле. Теге Әле тормышның ничек тормышы китапкан үзем турында. сүзләргә салырга бу бөтен энергия. И вот үзеңнән эзләргә кирәк дигәне чынлап та дөрес, аны барсы да белә. Халәтне Беренче монда булмый. кас тәннәре белән сизәсең. Менә ул язган шигырьдән гади генә язылган да кебек. Мин менә Данирны тыңлап утырганда шундый бер уйга килдем әле. Ни өчендер бер арада нәкъ менә юмор осталары, шулай ук дөнья күләмендә, алар ачылып сөйләшә башладылар. Менә бу проблема турында әйтә башладылар. Ни өчендер элек күнегелмәгән иде бит. Менә әйтик анда Задорнов, Мыныйма, алар Венера даже можно дальше пойти. У меня шуты у королей были раньше. Вот у кошеляр это была тоже трагическая судьба была у этих шутов. Алар бит бөтенесен күреп, они все это юмор аша күрсәтәләр и бөтен тормышны корольләрнең. Они рисковали своей жизнью даже. Кай вакыт некоторых даже казнили за это, понимаешь? Алар по сути, по жизни они были очень мудрые. Бөтен нәрсәне күрә торган, аңлый торган кешеләр. И какая-то у них всегда была драма тормышларында. Инде эштән дә шулай дип әйтәләр Это бит вот инде у юмор алып шутов, барган у кеше. юмористов, оно вот такой вот. Әле ләгә дөресен әйтеп шаяртсаң. Кызык югыйсә дөресен әйтәсең и тоже Шулай. За правду эләккән Сез вакытларда. күрәсез аны. Сез аны прямо тиесез нине, асылына тиесез сез. төшереп калдырга туры килгән андай чаклар еш буламы? Андай юморлы, шуннан кызык әйберләрне. Ну, мин уйламаган җирдән бу менә 3 тема инде ул юморга килгәндә. Милләт, дин, сәясәт. Ярамый торган. Иң кыен менә инде тематикалар дип әйтим инде. Уйламаган җирдән бит, минем башкорт бию белән нәрсә килеп чыкты бит теге бер. Нәрсә булды? Ну, анда теге 18нче еллар микән ул контексттан кисеп алып, теге вообще ни үтте инде ул, аны искә төшерергә кирәк түгел дигән. Ну, минем бер номер бар, мен Павел Вольдан күргәнем. Каян мин үземчә ясадым. Миңа бик ошады да, Павел Вольда бар шундый номер, каян ни төрле милләт биюләре чыккан. Испан биюләре элек-электән инде теге мужиклар var. Ха, кулларны күтәреп теге монда янәсен теге рус биюен күрсәтә, ул инде еврейский бию исемдә, теге еврейларны һәрвакыт теге былай биюләр бит инде сиртаки. Былай торып теге. Түләргә микән, түләмәскә микән? Сиртаки мисал дөрес әйттемме? Сиртаки греческий бит әле ул. Греческий, Еврейский нәрсәләр. еврейский Хаванагила, нет, Хаванагила. Юк, сүзе бар инде аның. бар, Сиртаки ненеке бу. Греческие. Менә шулардан чыккан минем тоже бер номер бар иде, теге йөреп чыктым. Бу бит әле 4 елдан соң купты менә шу нәрсә. Гастроль турлар узганнан соң. Әйе.
менің ничек янда теге Морей бию коян чыккан мәсәлән, бер Морейның бик каты мен әйтәм, йомышын үтисе килгән. Теге Роберт уйнап җибәрә. Туалет бикле бу күтәт. Балтама әле юк, ни хәле кабар дигән теге, ну. Кишләр теге татар. Юк, моны битәргәләп та чыгарга кирәк. Алалар инде Марилар конечно әйтмәгәннәрдер инде. Бу, ну, бит инде бу юмор, бу булай дигән сүз түгел, бу просто теге татар биюеннән дә шаярту бар иде анда. Мәсәлән, элек-электән теге игътибар иткән булсагыз, мен әйтәм, менә ансамбльләр биегәндә дә татар биюендә ничектер ул самый классика башта кызлар чыга. Әкрен генә теге. Обязательно башта кызлар чыга бит. Әйе. Аннан гына җегетләр бит инде теге тизәйеп китә. Бу нәрсәне аңлата дип инде теге. Элек-электән мен әйтәм, ни хатын кызлар чыга, уялчан булганнар татар кызлары. Ну барыбер да теге әкренләп чыга торган булганнар урамга басуга берәр мужик шырамас микән дип инде теге. Ну килеп башта чыгалар булай мәсәлән, ну юмор гына инде бар. Баралар да, Рәмзия, берәр сәбәпме? Юк, берсе дә юк. Киттек икенче якка. Шулай диде. Ну, шуннан да шулай булганда түгелмесең, бию бит инде ул шуның турында сөйләде. Аннан җегетләр килеп чыга. Ну анда бар инде улдан бер теге җегетләр килеп чыга теге тәрәзәсенә таш ата теге кыз кашып кына чыга да инде теге кызны әйләндерә башлый инде полный. Ну, теге татар биюдән дә көлү бар инде. Бразильский биюдән Аллага шөкер инде бразильцлар бер нинди ни әйтмәделәр. Бердән Каршы килмәделәр теге румба, самба, чачаларына караганда хикмәтле биюләр бит. Мен әйтәм, ну миңа шулай тоела. Алар шул биюләрен биегәндә, аларның кайсыдыр җире бик каты кышыта иде. Ну шул җирне кашый алмый кебек дип инде. И вот наш башкорт бию белән бәйле инде, тоже башкортларны күрәсез бармы? Теге башта искиткеч биюләр. Сүз юк. Монда бит инде юморлар теге башта иден теге рат аннан биеп китәләр. Бер мәйтәм бер башкорт бик каты бәйрәм иткәндә иртән хатыны әзерләп куйган кымыз, бу кымызны күреп алды да кымызны җибәрә, хәлкерәй биеп китә инде. Шушы номер белән мин рәхәтләнеп бөтен татар дөньясын, башкорт дөньясын йөреп кайттым әйбәт кенә. И менә бер сәясәт дип әйтик инде. Нине эләктем. Дулкынына, менә дөрес сүзе. Әйе. Шул башта бер башкирский аккаунт куйган да, татарский комик про великий башкирский народ. И бер башкорт, менә шул җирен генә кискәннәр именно. Ой, Ходаем. Әйе. Монда безнекеләр белән дә бәйле инде теге. Шуңа минем иң борчылганым шул теге татар башкорт вообще кирәкми әрләшергә. Ну, инде бу бит инде без татар башкорт, бу тирош әйтелә торган кебек, татар башкорт безнең тугандаш халык. Улар турында проблема булмаска да. Барыбер менә. Шундый менә ситуациялар килеп чыкканда, син ничек борчыласың алар өчен менә? Ну, анда вообще зур нидә булды инде. Анда вообще миңа угрожать итә башладылар. Телефоннан Миләүшәгә шалтыратып, юлда тотабыз, нитәбез, анда вообще ни күтәрелде. Халык күтәрелде. Аны уже бетерәм дисәң дә бетереп булмый. Ул уже 4 ел эшләнгән. Интернетта бит инде ул таралган да гына инде ул. Аны берничә Бер нинди начар уй булмаган килеш, эме, һәм кайбер кеше Ул явыз кешеләр шулай эшли, бик әшәке кешеләр. кемгәдер файдага булган инде ул. Әйе, әминә әле асылын да белеп бетермисең нәрсә. Кемгә кирәк бу? Кемдер моның белән манипулирует. Бер карасаң, эме, юмор шундый әйбер, ул бит гомумән халыкның оң дәрәҗәсе хакында сөйли. Әгәр дә син юморны аңламыйсың икән, димәк оң дәрәҗәсе халыкның төшеп киткән дигән кебек, бу бит ниндидер күрсәткеч формасында. Хәтта психологлар әйтәләр, менә черный юмор, бездә инде черный юмор гомумән яратмыйлар, черный юмор әйтә торган. Ул ничектер үзара гына бер-ике кеше арасында гына булган әйбер. Чынлыкта черный юмор ул сәламәт психика хакында сөйли икән. Шулаймы? Менә ирония белән сарказм, шуңа күрә врачлар, ирония белән сарказм алар киресенчә сәламәт булмаган. Ялгышмасам, ирония ул нарциссический кешеләрнеке күбрәк, сарказм индер маниакально-депрессив ниндидер ниләрнеке. Инде бөтенесе дә бар ишме? Кыскасы, психологлар шундый бәяләмә бирә. Димәк,
черный юмор біз бит инде гомумән куркабыз астагы черный юмор кебек. Ә юмор дәрәҗәсе ул бит тирәнлеге, черный юмор ул минемчә тирәнлеген күрсәтә шулай бит. Һәм гомумән әгәр дә без юморны кабул итә алмыйбыз икән, ул бүгенге җәмгыятьнең лакмус кагазы кебек миңа. Бәлки мин ялгышамдыр. Син аны Юк, кемгә ничек дип әйтим, менә кемгәдер килешә ул. Шул ук менә урысларны алсак инде Харламовка килешә ул менә сүгенеп тә җибәргән. Натурасы шундый аның менә теге. Дәстә кем күрсәтә ала? Миңа барыбер үземә күбрәк ошый, үзем менә бик сирәк кулланса, теге сүз сайын түгел, теге былай менә яшьләр стендабына Мәскәүгә күптән түгел бардык. Ну сүз сайын менә кирәк түгел менә теге уже Сүгенү сүзләре. Кайы колакны кисән. Без белеп бардым, сүгенә торган стендапка инде 18+. Ну барыбер. Ә син үзеңә карата таләпчәнме? Менә чыгыш ясаганнан соң уйлыйсыңмы, теге монсы бик яхшы булма дип. Гомумән чыгарганчы ниндидер бер номерны күпме вакыт Әйе, менә ханы үзгәртергә тырышам, чөнки мин менә шушы теге кайбер очень артык самокритичный булу тоже начар. Әйе. Шуңа кайтабыз. Шуңа әйләнәбез дә кайтабыз. Бу идеалистлардан килеп чыга бит. Отличниклар. Һәр нәрсәдә дә ул бөтен якка бер кешегә дә ничек юмор булырга мөмкин, бер кешегә дә бәрелми дә. Бер кешене Булмый ул алай. Алай булмый бит ул. Рәнҗетми дә, үпкәләтми дә, тими дә. Алай булса юмор булмый бит ул. Юмор киресенчә бөтен кешене әзрәк теге төрткәләү түгелме соң инде ул? Мин иҗат кешеләре өчен борчылам. Менә ул уйлап чыгарыр өчен, әйме, рәхәтләнеп, күңелең үсеп, менә дәртләнеп эшләр өчен сәхнәдә, әйме. Менә мондый инцидент, менә шушы башкорт биюләр белән нәрсә белән, әйме, ул настолько, наверное, йомыласың, әйме, и ниндидер менә теләк бетә башлый, әйме бит Данияр. Менә шуннан киләдер инде ул, шуннан килә ул депрессия. Ул һәрбер эштә инде. Иҗатта бит ул настолько чувствительный душа белән иҗат кешесенең, әйме, сиңа менә шундый әйбер, ул аннары белән шундый киртә булып ята. Ниндидер зур киртә, и син узакка утырасың и бер нәрсә эшлисе килми. Уйландыра башлый. Менә нитәләр. Куллар салына дигән сүз шушыдыр инде ул. Куллар салына, ничек син ул бәлки ул теге берничә фактор. Данир, менә без менә бу тапшыруларны төшерәбез бит инде, төрле кунаклар килә. И без һаман әйләнеп кайтабыз бер әйбергә. Менә Татьяна Мужицкаяның бик әйбәт бар тренинг, мул не тренинг нәрсә ул? Ну, шундый бер ул бит НЛП белән дә шөгыльләнә. Ул аның шундый алынма дип әйтегәндәйме? Ул гади генә, ул шундый гади. Күне бу. Без үзебезнең башыбызда менә шундый идеальный балалар, совет чорында тәрбияләнгән, татар гаиләсендә тәрбияләнгән балалар бездән гел таләп итәләр. Без идеальный булырга тиешме? Без генә моны эшләсәң, син бит тагын да әйбәтрәк булдыра аласың. Әйдә инде тагын әйбәтрәк эшлә, тагын итә. Син үзеңне һаман нәрсәдер җитеп бетми дип үсәсең, менә тагын җитеп бетми, менә моны эшләсәм әйбәтләнәм, тагын җитеп бетми. И Мужицкая әйтә, менә сез кичкенәдән башыгызда үстерәсез бер көтү критик башыгызда, үзегезгә үзегез. Менә син үзең утырасың, и синең анда целый куча анда утыра башыңда сине критиковать итә. И ул просто әйтә, сез шул критикларны җыеп бөтенесендә тотып атасыз да, и утыртасыз. Фанатларыңны утыртасың. Үзеңнең фанатларыңны үстереп, шулай итеп бер көтү утыртасың да башыңда. И алар сиңа бөтен эшләгән эшеңә кул чабып утыралар. Мактый башлыйсың Ул синең эшең. Син аны шулай итеп эшлисең. Юк, кешеләр бар теге, аның тоже шамаскә бар кешеләрнең теге самоуверенлар да менә шундый теге. Бер Менә шулай аларны коткара да Данир. Бәлки ул менә Харламовка, мин, ну, Харламов безне караса, алай булай. Без бер нашар әйбергә әйтәсебез килми аңа. Шулай да аның менә сөйләгән вакытта күренеп тора, аңа нәрсә уйлыйлар? Аңа бер ничек тә бер кылы да, бер сакалы да силкенми кебек. Менә минем шундый. Шуны кия, ул кирәк шуны сөйләү, сугына ничек тыймый торган кешеләр? Әйе, менә мин киелмим, мин бик кыйнсынып нитәм инде теге. Костюмнар. Менә мон спектакль теге Бәшир Насыйров киеме белән дитем, ну, всё шуңа керергә кирәк, аңларга кирәк дип инде. Мин анда үземне теге, ну, критика күп булды инде. Ой, Данияр, син дә күлмәк кирәкме? Тегесе. Инде безне беренче чиратта. Но мин үземнең менә күз аллап тоттым. Мин андайга барып җитәлмәсен бар, но профессионализм ягында күрсәтә. Ди Каприның бер киносы бар, исемдә түгел инде. Ул анда уйный бер теге традицион булмаган ориентациягә шагыйрь белән йөри ул. И бер эпизод бар, шуның белән шапыр-шапыр убышып булар, яратышалар. Әйтәм, шуңа кадәр дә ниткән бит кеше менә теге төшкән дип әйтәләр. Син Ди Каприо дип әйтмәгәннәр микән ди аңа? Роль гына бит инде.
ролигі надыр да. Шуннан кем Менә шуны күз аллап, мин барыбер теге эшләгәнем шул моноспектакльдә тоже шул хатын-кыз облигына ки, ну теге югыйсә үземнең барые ниндидер башта үземнең ни тора иде? Барьер. Барьер. Бер кашан хатын-кыз киеме киеп теге, һәм спектакльдә таләп ителгән инде алай бер моноспектакль Образ эшләгән. өчен дә. Әйе, Кызык образ. бит инде ул. Образ инде образ. Теге бер видеоны күргән мондый нәрсәләр белән, теге бер киеп шуннан Әйе, югыйсә анда бит берничә, ну безнең әйтәм бит теге авыр барыбер кертергә, аны Казанда кабул иттеләр. Мен хәзер генә аңладым. Аны куерга кирәк булган спектакльгә йөри торган тамашачыга. Минем бераз рейтингта спад булды. Райондагы апалар ул шул хәтле күп кеше, ул 2 юбилей дип атала ул спектакль. Мин бер юбилейдан икенче юбилейга күчкән, бер көндә 2 юбилейга барам. Күп артист кергән әле анда. Салат абый, пока бер юбилейдан икенче юбилейга барам, шу экраннан күрсәтәләр. Аны заранее төшердек. Ул киносын үзем менән беләм инде ничек төшергәнне. Анда һәрбер ни таксига утырам, бер таксида, например, Элвин Грей, ансын Уфада төшердек. Вертолетлар белән съемка булганда тоже мин зур эш эшләнде инде. И менә бу сүз әйтәсез бит, беләсезме, кайчан тегене шундый зур эш эшләнде. Костюмнарга күпме керем. Ул аннан бер момент баранда мин Криштиану Роналду булып чыгам. Ул Роналдуны күрсәтер өчен мин аерым алладым тренер нидән, футбольный фристайл дигән. Тупны башта тотырга өйрәттем. Менә набивал, ул туп белән җокламадым гына инде теге төне көне 5-6 сәгать теге. Ул минем балачактан өйрәнгән әйбер түгел. Ну мин Кичкене эпизод өчен. Әйе, анда мин халык белми. анда мин теге бер юбилар нинеке генерал дип әйтик инде үзенең нинде ясый. Постында дип әйтик инде. И анда шул пост аша үтер өчен төрле кеше булып чыгам инде мин. И шул ни белән шул саклаучы, сакчы дип әйтеген шул постны ул экраннан, ул Марсель Махмутов экран белән сөйләшәм инде мин шундый. Моноспектакль үзем генә инде. Кем син дип мин әйтәм, Криштиану Роналду, Рубинда уйныйга, ну португальский акцент белән инде теге мин күптән тә хәзер Рубинода уйныймын то. Ничек дин син бит инде теге ни башка командада уйныйсың да инде. Юк, анда Рустам Нургалиевич чистайны сатты да, мине сатып алды дип инде янәсе инде. Ну и вот шул докажи дип и шушы элементларны күрсәтәйем мин. Әле чыкканы чыкмаган чыкмый, унутыра барганнан чыга башлады. Әйбәтләп әйтәм бит, ул теге зур эш. Шуны аңлаган кешегә бирергә кирәк. Монда үзебездә 3 концерт булды, Салават абый бу артыгы белән тырышып аткасы кирәк микән монда тырышу диде инде. Ну то есть оно не стоит того. Все равно не оценит, безнең халык этого не оценит кебегрәк әйтте, и дөрес булып та чыкты менә. Районнарга киттем, все, апаларың. Бию юк, кая коллективы юк, ней. Бер үзе генә булды. Бер үзе генә булды. Биючеләрен дә алып килеп тормаган. Дигән әле ушла дигән мөмкин. Мин уже менә шунда каты юмылдым инде мин теге. Шунда хәтта мин чыгаем да әйтәем халыкка, җәмәгатьмә әйтәм, бу спектакль, бу моноспектакль. Моноспектакль ул бер кеше генә сәхнәдә икәнне аңлата ди. Башта бер ике җыр-җырлап бирәйем әле. Менә шушының белән концерт бетте. Бу икенче бер концерт, бу икенче направление дип инде. Ну Халыкка да авыр керә инде. Мин киресенчә менә шундыйга бар инде. Нишләп син аны аерым менә күрсәтмәсең, бу менә шуны аерым проект. Филүсләр, Элвин Грей, кемнәр менә бу теманы аңлый. Аппарат президенты да Нурия апа Хашимова, ул вообще инде кайчан була әле тагын дип менә ни. Кайчан була? Без бу тапшырудан соң мин уйлыйм, монда инде Ну, аны күрсәтер өчен хәзер 10 килога кире ябгарга кирәк миңа. Тагын ул ну менә һәм мотивация юк. Менә сез әйттегез бит цель. Менә шуны куйганда, әйе. мин действительно Янып, дөрләп бардым шулай бергә. Ә Камал театрында Ләкин мин менә аннан соң уңышын алай татымадым. Чөнки хезмәтенә күрә җимеше булмаган. Беләсең, менә кешегә ачыласың бит ихластан. Әйе. Менә тырышып, весь менә әйләнеп, үзеңне менә булай иттереп, менә и бац, и сиңа теге, ну, төкерү ул бик грубо була инде. Ә теге шуннан нәрсә, и син теге шәрә калган кебек әллә ни эшлисең име? Үзеңне шундый уңайсыз, ниндидер менә бик ни, аңлыйм мин ул хисне, бик ни ул авыр әйбер. Әйе, ну, шул гел эзләнергә кирәк инде. Әйе. Югыйсә мин аның теге мин үзем бит гел яратам менә барыбер дә карыйсың, ну
башка артистларны жүрергә теге просветиться дип әйтим инде. Ну, минем үземнең кабынуым булган шул спектакльне эшләргә. Без театр имени Пушкинга «Женитьба Фигароны» карарга барган идек. Анда Лазарев уйный. И мин тукталып әйтәм, теге барыбер ул артист барак мине не вцепляет, теге минеке түгел. Ну, лектере шуның хатын үлә аңа инде. Лектере шуның тырышуы. Шушы яшендә фигурасы да әйбәтәнән кары юлы үзеннек итә. Анда ул вообще как актер миңа раскрылся. Каралмыйм әйтәм бу. Шунда күреп үзем канатланган идем. Ну, сиңа Данир гомумән үсергә мөмкинлекләр әле алга да, бәлки сиңа зуррак масштаблар алырга кирәк. Бәлки син мондагы масштабка сыйышмый башлагансыңдыр. Сиңа бар тик икенче масштабка икенче менә мин беләсең ничек күз алыйм. Ничек аңлатыла ул менә башың белән түбәгә тию дип әйтәләр. Машинада элек булай дип бит менә механический скоростьны куясың бергә, аннары син ныграк газга мин андый да йөрим, мин андый да өйрәндем. Газга басасың да, газ ныграк басасың, и аннары икегә күчерәсең. Аннары тагын әгәр дә син нык басасың, күчермичә торасың икән, янып чыгарга мөмкин. Сиңа икенче скоростька, 4-кә күчәргә кирәк, әкрен-әкрен, 2-гә, 3-кә, 4-кә, син һаман басасың газга, нейін уровень күчермейсің. Шуңа күрә кешегә дә мөгаен ниндидер бер тормыштагы ситуацияда, бәлки тагы да масштабрак, бәлки ни өчен әле рус эстрадасына чыкмаска, мәсәлән, синең сәләтең белән шул гайберне ни өчен юк? Монда тора бару татарны чыгарга. Ну син бит анда татарны да, ул бит эксперимент булсын, экспириенс диләр бит, менә эшләп ник өчен эшләп карамаска. Чөнки әгәр дә ну мин бит татарның эшлисем килә дип кенә бик яхшы без бу татарлар өчен шушындый юморист булу, шундый дәрәҗәдә кую, шундый спектакльләргә йөри алу мөмкинлеге безнең өчен чынлыкта супер, бу супер мөмкинлек үз татар телебездә. Ну бәлки тагы да зуррак масштабларга чыгарга кирәктер. Без инде монда билгеле неләр түгел, специалистлар түгел, без бары тик синең сәләтеңнең масштаблыгын ассызыклысыбыз гына килә. Аңлап, яратып утыра торган кешеләр без, Данир. Менә син хәзер борчыласың үзеңнең карьераң турында, ничек сиңа үзеңә шәхсән үзеңә үсеп, тагын ниндер яңа әйбер булдырып, ә син бит уже зур үрнәк башкаларга. Син бик зурный пример. Син шуларны онытма, бәлки шул әйбер сине әзрәк рухландырып тотып торыр. Ну бит кешегә бит концертлар куйган кешегә тормышы, менә аның үскән бөтен тормышы, менә карап карасаң, читтән алып уже бер 20 ничә ел, 25, да, почти 30 ел. Шуңа күрә, Данир, син ты ролевая модель диләр андый кешеләр. Ну кино төшерергә була. Кино төшерергә була, чөнки байопик, как ни Жуков, ни нәрсәләр турында руки вверх. Ни өчен юк? Менә без көлеп әйткән кебек, мин уйлыйм, бу шәп идея, үзеңә кино төшерергә моның хакында. Һәм татарларда ни өчен мәсәлән байопик юморист танылган, зур сәхнәләр тоткан, шундый дәрәҗәләргә ирешкән кеше үзе, ул киткәч кемдер төшер түгел. Үзең контрольдә тотып, Жуков кебек чыннан да. Шулай итте ул. Син карагансыңдыр бит киносын, Әйе. Жуковның. Хәзер менә шундый яңа тенденция китте. То, что аның авыруы да булды, бик каты ширләп нитеп, дип. Уйлап карасам, беркемгә дә җиңел түгел инде. Әйе, уза бөтен кеше дә үз тормышын күрә. Юк, менә елдан-ел концертлар куйгач бит әле һаман саен яңалык кертергә кирәк. Теге елгыдан караганда быел көчлерәк булырга тиеш дип, менә ул тоже уйлануда, һаман саен изләнүдә. Куясың да, менә бусы көчле дип уйлыйсың да, уйламаган әйбер ата әле ул. Тоже шулай булай. Буламы шундый, син әзерләнә башлайсың, утырасың, синең менә бармый. Мәсәлән, ул гел шулай. Конечно. Шулай. Без серим белән шарашабыз да, карап утырабыз, нәрсә эшлибез, ничек эшлибез. Кайсы якка барырга дигән. Кая, Моның өчен ничектер кайдыр йөрергә кирәкме, я булмаса утырып менә шулай теге туганчы. Менә кеше йөргән спектакль карап. Әйе, бу искиткеч. Мин йөрмим, миндә йөрисем килә хәзер менә Данир. Дуслар, мин менә карыйсы килә бөтенсен. Мәскәүдә чыннан да экспериментларны күп ясыйлар һәм безнең әле күп кенә шул экспериментларны безгә алсаң, әле тамашачы әзердә булмаска мөмкин. Әле мин гомердә дә уйламасым, Башир Насыровны күрсәтер өчен мин Леонардо Ди Каприоның кайсыдыр ролен карап, шуны рухланып, Башир апаны ясым дип. Вообще, Данир, просто это. Аннан рухланы түгел, аннан мин үземне тынычландырайм, менә шушы барьерны алып атайм. Уйда карасам, Ди Каприо нинди актер деген, кайчан гына Оскарны алды бит, вообще соң алды. Шапкатмала.
Менә нишләгән икән ул? Депрессиягә Деми бирелгән икән Мурның мужик. әлегә кадәр Булгандыр. бер нинди не булмаган икән. Оскарда бер нәрсә дә юк. Бөтен кеше аны ишетә белә кебек бит инде болар. Булмаган. Быел беренче мәртәбә ул алды. Ансы да Оскар түгел, ялгышмасам, ниндидер Берлинскийдамы, кайдадыр һәм ул чыгып җылады. Минде беренче мәртәбә. Деми Мур. Деми Мур. Менә шушы Ул җыладымы, нәрсә сөйләдеме? Минде Кино беренче кеше. мәртәбә ди. Менә алдым. Бөтен бер кеше дә уйламый бит аны. Уйламый, Деми Мур Гомумән Голливуд сәнгать йолдызы. кешесе, гомумән үзен үзе каядыр андый дәрәҗәдә дә ничектер алга алып бара алмый. Ну, Күрәсең. әзрәк ял Исемен кирәк инде, атамын. ял үзеңә үзең ял бирергә кирәк әзрәк. Бәлки яңа хыяллар булдырырга, мәсәлән, фильм төшерергә, бәлки без бүгенге тапшырудан соң Данил эчендә шундый бер корт белән кайтып китер. Менә шул корт әкрен генә аның үрчи башлар, ә ни өчен төшермәскә, кемдер эшләргә тиеш бит аны. Әгәр дә ул шулай итеп инде концертларын башлаган икән, бәлки кайчагында ул паровоздан алдарак барадыр. Сирень яза башлый сценарий. Булдырса. Безне беренче теге показга чакырасың, беренче рәткә утырабыз, без теге хәтерлисезме, беренче оятку вакытында сөйләшкән идек дип. Ә нигә юк? Тормыш ул шундый. Иң мөһиме дәрт булсын инде. Дәрт булсын. Дәрт, Теләк дәрман булсын, кызыксыну булсын, тормышны ярату, яшәү тәмен югалтмыйча, шулай бит яшәү ямен. Не бротна буе мин теге хәлсез нәрсә, бер нәрсә алып барасы килми, берничә тәс килми. Менә бер көнне ятып йокладым да рәхәтләнеп, почти көне төнәйме. Йокы туйгач, оказывается, юмор да бара, башкасы да бара, бөтен нәрсәне дә эшлисең. Просто арган булган организм. Вот шуңа да ял кирәктер дип. Режимның у хәрефе дә юк инде. Да. Все-таки теге ток белән уяталармы һаман сайын. Бу иҗади кешеләрчә, димәк. Иҗади кешеләр соң ята, режим, биоритмнар бозылган, но ул башкача яши дә алмый, ул тынгысыз кешеләр. Микеланджело, ну менә башка әгәр дә бөек кешеләрне карасак та, без хәзер шундый теге үзебезне чагыштырабыз кебек, әмма алар да бит һәр менә ниндидер яхшы иҗат җимешләре, алар ниндидер битерләүләр аша туган. Җиңел генә үзеннән үзе барган берәр бөек кешене күрсәтегез әле миңа. Кем? Леонардо Ди Каприога да җиңел бирелми. Бер кешегә дә Теге мужик белән нәрсә да. Бик җиңел булмагандыр аңа да балакаем. Карагыз әле, без юмор турында шундый җитди сөйләшүгә киттек, шулай бит. Ә бит тормыш ул чынлыкта юмордан гына тормый. Менә аның менә шундый куллар төшергән вакытларда ул да тормыш. Тормыш менә шуннан тора да бит инде ул. Без кайчагында үзебезгә идеаль тормыш булдырасыбыз килә. Менә хәзер идеаль түгел. Хәзер идеаль түгел дигән сүздән без үзебезне тагы да ошыйбыз. Менә хәзер нәрсәдер мин нәрсәдер эшлисе урынга ятып торам, мәсәлән, кешене, иҗади кешене ул да ошарга мөмкин. Менә ничектер Менә кемдер әйтә, что менә андый халәткә кергәч, рәхәтләнеп кайгырып алдылар, име? Кайгырып алдылар. Ә менә миндә ниндидер куркыныч барлыкка килә, әйтәм, ул чыңгыл кебек, име? Кайгыра башласаң, ул шундый менә тарта, кая алып китәргә мөмкин. Менә шул әйбер куркытып, Вообще кырып китә. үзеңне итә, алып кирип китә, син үзеңне чыгара башлыйсың. Овышка әйләнәсең. Туктале дисең. башында А ук как чыгарга. перегревать это, менә? Отпустите себя, надо это прогревать. Юк инде менә үзеңә куясың инде теге менә 2 көн расслабиться итеп аласың. Менә шуннан да График аттырга буенча. ярамый, уже кулга тотып үзеңне мәҗбүр итеп берничә талмыйсың, Син мәҗбүр әйттең итәсең. бит әле, име? 2 көн Үземә 2 көн бирәм, былай итәсең. җылыйсың, тегеләр Всё булды, аннары График буенча. Китә, менә минем андый ситуациялар тоже булган бар. Ул ниндидер куркыныч ситуация, мин аннан чыга алмыйсың кебек, менә теге, ниндидер вакуумда утырган Минем кебек. кызлар беләсең, мен Олaf шул кызым. җырлар яза идем, мин неме 8нче класстан рус телендә мине утырталар иде актовый зал рояль артыннан, и мин рус телендә җырлар яза идем. И минем бөтен җырлар алар ниндидер кайгылы темада иде, име? Там ул кыз актан иде, бу карадан егете, и вдруг луна была, разбился бокал, и все, и у них все, значит, все стало плохо. Юк, минем гел белән бөтен җырлар, и мин аларны чыгарганда, име, я чувствовал, что я попадаю в какой-то транс, кызлар, име, и меня это прямо кара чыңгыл кебек затягивает в этот транс. И какой-то трагедия. Минем он шул җырны җырлап, минем энемнең туенда шул җырны җырлап, минем энем 9 айдан соң халак була. Бөтен кеше белә инде 20 яшендә аны үтерәләр, име, кызы кала. И мин я понимал, что я живу в какой-то үзем, то там мин ниндидер шундый халәттә, как будто это какой-то слой вселенной, да. Оннан мин үзем генә чыга алам. И мин әкренләп шуннан, име, теге Зөләйлә белән күңелле җырлар барлыкка килде. Исәнмесез, хәлләр ничек?
А я чувствую, что это не мой жанр, да? Мин такая камерная, ниндидер нишке көңелле, жылый торган теге, мен хаман теге. Сен хаман жылак актриса булырсың инде. Сиңа гел шундый трагедия, драма шубисың син. Хисле Зульфия. Иә, Хисле Зульфия. И мин шулай бердән чыгасым килә башлады. Үзеңне үзең тотарга кирәк ниндидер көңелле дулкында. Потому что ул әйбер, ул тартып алып кирип китә артыңнан. И тормышыңда ниндидер кешеләр, вакыйгалар барлыкка килә башлый. Алла сакласын, куркыныч әйбер. Шуңа күрә күңелле яшәп, күңелле уйлар белән, матур уйлар белән. Конечно. Ну, җылыйсы да килә инде кай вакытта. Җылырга кирәк. Җылырга кирәк. Хәтта юмористлар да кайчагында еларга тиештер. Һәм озак еламаса, бәлки юмористлар шулак яхшы түгелдер. Бәлки күпме көләсең, бәлки шулар елап талырга кирәктер. Бәлки анда да баланс булырга тиештер чыннан да. Хәтта ул нагрузканы күтәрер өчен шул кадәр күп эшләрне чыгарасың, үзеңне бирәсең, аннан соң бит үзеңә ресурсын да кайтарырга кирәк. Менә зур эшләреңдә сиңа уңышлар телибез, Данир. Без чынлап сокланабыз һәм без әле тагын сокланабыз синең яңа сыйфатың белән ихласлык. Юморист өчен шул дәрәҗәдә ихлас булу, минемчә, моны тамашачылар да сизә. Һәм шушы ихласлыгың белән син, мин уйлыйм, меңнәгән кешеләр өчен шулай үрнәк, үзең тотучы кеше. Хәзерге вакытта ул бик популяр проблема, чынлыкта. Һәм кемнәндер көтергә түгел, менә бүген безнең тапшырудан нәтиҗәме, кемдер сине килеп, каяндыр чыгарып, нәрсәдер эшләп йөрми үзеңнән. Бөтенләй бер, хәтта син шигыреңдә дә, Үзем икәнен. Дәвалаучы да, доктор да үзем дип. Горький әйтмешлек кеше яки яна, яки чери дигән. Шуңа күрә барыбызга да янырга насип булсын, янып торырга, янып гөрләтеп. Электрошокер алсын хатын сине. Булмый тегелең белән генә, ни помогает ул. Рәхмәт, ихласлыгың өчен. Ахырга татарлар турында берәр күңелле мәзәк сөйләмисеңме? Татарлар турында. Ну, татар, безнең үзебез турында. Мин теге ничек тә булса, ничек кенә кыйын булмасын, үзеңнекен эшләү турында менә бер, Әйдә, ага. Бу теманы нитеп инде. Бер тоттыга торган кеше шалтырата икән полицияга. Сенмесез, монда үлгән от ята ди. Кайсы урамда дип сорыйлар. Сайдашевдан, юк. Советский, юк. Тогда полиция, все, давай, не. Сөйләшә алмыйсың икән, безне интектереп тормады дип трубканы куялар инде. Бираздан бу тагын шалтырата. Сенмесез, үлгән от ята урамда ди. Кайсы урамда? Салимжан, юк. Советский, юк. Опять трубканы куялар. Әйтәйин мага, тагын бер шалтыратасың ди. Вообще үзеңне утыртабыз тап дейди. Трубканы куяйын. Ну ты упертый, барбар теге. Боршыла, тагын шалтырды. Сәммесез, монда үлгән от ята. Тагын бер тапкыр сорыйм. Кайсы урамда? Сез советский ми? Әйе, мин аны шунда күчердем дип әйтәм. Узак торды, атым шапмады. Чөнки аны трактор таптады, булды инде бу. Димәк, үзеңнең теләгәнеңә ирешер өчен, нәрсәдер аңлатыр өчен кеше барыбер чарасын табырга мөмкин. Рәхмәт сиңа, Данир. Гомумән тапшыруга килеп һәм ихласлыгың өчен, һәм шундый булуың өчен янып яшә, безне яңа проектлар белән сөендер. Без синнән байопик көтәбез инде. Байопик. Һәм билетлар концертка да. 30-40-50. Данир, безнең дусларыбыз Матри клиникасыннан сиңа бер сорау бирәсе килә. Дөньяга, тормышка карашыңны үзгәрткән 3 шәхес, я булмаса 3 вакыйга, я булмаса 3 китапмы, 3 фильммы, бер шәрне әйтсәң дә була. Исеңә төшер әле. Дөньяга карашыңны үзгәрткән. Или вакыйга. Үзгәрткән дип сокланам мәсәлән кемнәргә. Байтак инде уңышлы спортсменнарга сокланып карыйм инде мин булган. Мөхәммәд Али бокс дөньясына килсәк, Майк Тайсон инде. Футболга килсәк, Криштиану Роналдо, Месси инде ул теге. Менә сөендем әле, Овечкин бит алды, Уэйн Грецкий бит хәзер.
Бұл спортсмендарға келгенде енді. Китап мына қазір мен шул орысша оқи башладым мен бек қаты, тілден. Точно әзірләнә бу. Білмеймін, но ошады мына соңғы арада оқимын әлі не Айн Рэнд деген жазушы. Атлант расправил плечи? Yok, источник. Источникті оқып маташам әлі тоже қоян. Бошына келген шул нелерді проектировщиклар турында Ескитмелі. Говард Рорк белән Питер Китченкиннан главный рольләрдә. Ну, шунысына сүйінем, пока оқығанны аңлап келем. Бұла бит әлі оқисың, аңламайсың. Кермей, мінеға әкегірім. Вақиғалардан... Балалар туу бәлки сәхнәгә чыгу, бәлки киресенчә. Балалар туу, ну, юк, бала ул барыр үзбәкте белән туа. Теге Мәрьям тугач та бар, мен бит ничек әле үзем карыйм. Бу дөнья ошай китереп куя. 30-га кадәр өйләнмим дигән минем чыккан. Кайчандыр. Татарстан яшьләргә җитендә ялгышмасам. Статья шунда чыккан. 21-дә өйләндем. Шундай бер шулайым теге нормальный гаиләмне тотардай ир булырмы микән мин дип уйлыйдың аның турында. Анда да борчылган идеальный әти. Син үзеңне тоттым, Аллага шөкер бугай. артык борчыла торган кеше ахры, син күп уйлыйсың, эме. Бүтүн нәрсә турында, бүтүн әйбер турында алдан кайгыртасың. Кем белгән инде. Әйтәм бит, юкны уйлап кой вакыт шул кирәкмәгәнне. Алга табасын уйламаска кирәк. Ну, Тревога ул именно булмаган хәл өчен борчылу. Әйе. Шулай бер кирәк торган бер. Шундай бер, мин белмим, ул таланттан тора микән миңа хатын шулай дейін. Менә син талантлы булганга шундай. Менә минем талантым юк. Ничек әйтәм, синең дә талант үзеңә күрә. Сиңа иң зур талант мине түзгәнең, Талантлы. Дөрес әйтә Миләүшә, бик талантлы, Аллага шөкер. Фильмга килгәндә тагын ни, легенда номер 17 шуны тоже канатланды. Харманов турында. Кара спортсменнар сине, спортсменнар. Кара Салават абый дөрес әйткән булган ахырсы. Инде теге синнән әйбәт спортсмен чыгар дип. Чынлап да син бик энергичный, спортивный и шундый кеше. Син спорт белән шөгыльләндеңме тормышыңда? Инде бер җитди бер направление белән. Көрәш. Көрәш, син көрәш. Көрәш буенча бит инде Татарстан чемпионы яшьсмерләр арасында. Чәсү. Шуңа күрә, әгәр дә әйтәләр бит син спортсмен икән, менә башыңда син һәр нәрсәдә дә беренче булырга, кичәге неләр уже саналмый. Кичәге җиңүләр инде саналмый. Син һәр вакытта спортсмен беренче булырга кирәк. Спортсменнар да менә Гел хәрәкәттә булырга кирәк. Гел менә шуңа ул теге әйтәм бит менә 2 ел элек, 3 ел элек 3-2 ел элек мин әле нигә мендем, менә тоже бик овер булды. Ну үзе дә бер ни Таугамы? Тауга нигә Эльбруска. Что, син Эльбруска? без ничектер моны әле Пропустили? белми калганбыз. Син эшләмәгән эшләр Бик кыен нәрсә икән ул. Кыен да. Әзерләндем башта. Ну, менә җиттем. Кычка. аннан соң хәзер алга таба тагын берәрсенә. Анда инде мине мотивировать итте Набиев менә. Чыннан да бер-беребездән рухланып, без Бит синнән вакыйга, бүген тормыштагы рухландык, чыннан вакыйга. да шаккатмалы, я. Бу чыннан да зур вакыйга. Смотри, клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге өчен кайгырта. Данир, безнең тапшырубызның комментарийлар язучыларына анда бик күп матур сүзләр әйтергә яраталар. Бәлки ниндидер бер бирем бирербез. Бәлки әйтик, мәзәк турында сөйләштек бит бүген. Бәлки бүгенге тапшырубыздан соң иң шәп мәзәк язып җибәрүчегә, менә сине көлдерә торган, чып-чыныклап эшләрен катырып көлдерә торган мәзәк язучыга ниндидер шәп бүләк бирербез. Нинди бүләк бирәбез? Давай шулай. Иң әйбәт мәзәкне мин әле үзем өйрәнәчәкмен. Һәм концерт программама алачакмын. Шәп булыр иде Һәм бу. шушы мәзәкне язган җиңгән тамашачымны мин чакырасым килә концертыма. Ул тәкъдим иткән мәзәкне курсын өчен әле беренчедән. Бер концерт бит эмоция, менә яңа концерт языла башлый тиздән инде. Уйлайбыз, җайлыйбыз дигәндә, менә шу Казан концертларына кызларсыз курста тотырсыз. Шул 2 чакыру урыны шушы 30-40-50 Искит, без үзебездә язарбыз әле кызлар. Үзебездә тырышып карыйбыз. Рәхмәт безгә килүең өчен. Безнең тамашачыларыбызга әйтәсебез килә, колокольчиклар куйыгыз, лайклар, безгә язылыгыз, фикерләрегезне җиткерегез, без сезнең өчен тырышабыз. Бүгенгә сау булашабыз. Пока-пока. Исән-имин булыгыз.